Сәгать 10. Кем соңга калып килә, аларны көтеп тормыйбыз. Соңга калучылар бар, менә пробкаларга эләккән кешеләр, тыгынга эләккән кешеләр бар дип әйттеләр. Нәүбәттәге әдәби ел йомгакларын ачык дип белдерәм. Хәерле көн. Хөрмәтле каләмдәшләр, безнең бергә очрашу ул үзе бер бәйрәм. Аралашу шулай ук кирәк кеше Тукай әйтмешли, монда инде аралашу, әдәбият турында сөйләшү һәм узган ел безнең эшләребезгә йомгак ясау ул шулай ук кирәктер. Бу инде безнең традициягә кергән, бик борынгы заманнардан ук башланган. Ул хәтерләсәгез, өлкән яшьтәгеләр хәтерлидер, икешәр көнгә сузыла иде әдәби ел йомгаклары, торгынлык чорлары дип аталган ул елларда әдәби ел йомгаклары ниндидер бер теге демократиянең бер утравы сымаграк иде ул. Хәтерлим мин, Равил абыйлар, Батулла, Җанар Мансуров монда. Алар инде яхшы хәтерли, Камил Кәримовлар, ул Җавад Тәрҗемановларның чыгышлары, алар гел Җавад Тәрҗеманов, мәсәлән, Гариф Ахуновка гел тәнкыйть белән сүз әйтмичә калмый иде җыелышта. Шуңа күрә яңа Җавад Тәрҗемановлар булса, рәхим итегез, мине тәнкыйтьләгез. Хәзер безнең Айрат Фәйзрахманов килгәнме ул диде мәдәният министрлыгына? Күренмиме? Мин аны чакырган идем инде, аның урынбасарлары Ирадының иде. Ялла диделәр, нишләптер. Шуңа күрә монда түргә чакырыйк инде без. Татарстанның халык шагыйре, Тукай исемендә дәүләт премиясе лауреаты Зиннур Мансуровны. Менә торыгыз. Газинур Морат, безнең язучылар берлегенең шигъри остаханәсе җитәкче һәм әдәби консультант. Камил Кәримов, проза остаханәсе җитәкчесе. Рәдиф Сәйди, драматургия остаханәсе җитәкчесе. Әлфәт Закирҗанов, әдәби тәнкыйть остаханәсе җитәкчесе. Вакыйф Нуриев, балалар әдәбияты остаханәсе җитәкчесе. Нияз Игламов, рус телле әдәбияты буенча әдәби консультант. Һәм ул рус телле әдәбият һәм әдәби тәрҗемә бүлеге дип атала икән. Менә шушы иптәшләрне, шушы каләмдәшләрне монда мин түргә чакырам. Кем тели? Кем тели бу чараны? Айрат, мин сине чакырган идем монда. Айрат Фәйзрахманов, Татарстан мәдәният министрлыгына вәкил безнең. Бүлек. Газинур, килегез, нәрсә эшләп торасыз сез? Урын җитми бит. Ничек урын җитми? Менә монда бар. Мин басып кына торам. Айрат. Хәер, яна. Ярар, монда алга утырсагыз да ярый. Мин нәрсә язган, шуны укыйм, менә үзләре урынына әзерләмәгәннәр, кызык кешеләр. Хезмәткәрләр. Сиңа килешә ул, диде. Камил абый, ничә төшеп киткән син инде? Камил утырган урында. Сыйган кадәр инде, җегетләр. Күңелегез киң булсын, урын тар булса да. Хәзер мин, хөрмәтле каләмдәшләр, шушы егерме беренче, егерме икенче елда вафат булган язучыларның исемнәрен саныйм, шуларны торып басып бер минут тынлык белән искә алырбыз. Артур Литвин, Литвин, Алексей Литвин дип тә чыга инде ул. Мансур Шаһимәрдәнов, Рашат Низами, Разил Вәлиев, Дамир Гыйсметдин, Ринат Мәннән. Хәзер регламентны билгелик. Чыгыш ясаучыларга ничә минут бирәбез? Бату ага. 5 күп инде, ай әз инде, ничек 5 минутта жанрлар турында сөйли. 7 минутта бөтен фикерне әйтеп. Ярты. Ярты сәгать. Ярты сәгать. Шулай, шулай. Ну, прозага 5 минут белән генә нәрсә әйтеп бетерәсең инде. Әйе, ул бит әгәр дә мәндерәк булса, кыскарып та тотырга мөмкин. Докладларга 20 минут. Чыгышларга 5. Әйдәгез, шулай эшлик алайса. 20 минут ни? Чыгыш, чыгыш болай нотыкка, нотыкка. Доклад, доклад. Ну, доклад, нотык, нотык була бит. Юк, прозада алай булмый инде. Кайбер әсәрнең исемен әйтер өчен 5 минут кирәк. Әзерәк. Ярты сәгать кирәк барыбер. Ышанмасаң, ышанмагыз. Әйе, безнең кул чабып минбәрдән төшерү тәҗрибәсе бар. Алайса, Прозага ярты сәгать. жанрлар буенча ярты сәгать, ә чыгышларга инде 5 минут. Кем кем шушы тәкъдимне риза кул күтәрсен. Ә кем 20 минутка ди, алайса 20 минут дигән тәкъдимдә булды бит әле. Әзерәк хандый бар. Тыңларга кидер, күптән күрешкән юк. Өч кеше булсаң да барып куып җитәмсең. Бу бит инде съезд кебек җегетләр. Съезд бит инде. Хәзер сәламләү сүзе өчен Татарстан Мәдәният министрлыгыннан вәкил безнең бик милли җанлы һәм әдәбиятка мөкиббән килүче безнең дустыбыз Айрат Фәйзрахмановка сүз бирелә. Хәерле көн, хөрмәтле җыенда катнашучылар, хөрмәтле язучылар, сезне узган мәдәният хезмәткәре көне, театр көне белән котларга рөхсәт итегез. Һәм шулай ук мәдәният министры Ирада Фазылҗанова Аюпова исеменнән сезне сәламләргә бу җыенда рөхсәт итегез. Берничә сүз инде үзебезнең яктан, язучылар тарафыннан нинди мөмкинлекләр, нинди яңа проектлар безнең алга таба булачак. Менә соңгы 3 елда безнең премияларга, әдәби премияларга Роберт Миннуллин исемендәге гаять зур әдәби конкурс кушылды. 100-дән артык балалар язучылары катнашты. Менә бу балалар темасына язучы әдәбиятчылар катнашты. Шулай безнең зур эш башлана Ркаил абый тарафыннан, Газинур Морат тарафыннан татар шигърияте антологиясе төзү буенча бу гаять зур эш дип күрәбез аны. Алга таба бу берничә томлык хезмәт милләтебез өчен бер зур саллы хезмәт булыр дип уйлыйбыз. Шулай ук безнең инде язучылар тарафыннан күптән күтәрелә торган сораулар ул гонорарлар мәсьәләсе. Алар да инде авыр булса да бу сораулар күтәрелә һәм хәл итү процессында бара инде бу мәсьәлә. Шулай безнең Мәдәният министрлыгы каршында экспертлар советы бар. Елга 8-10 авторның заявкаларына ярдәм күрсәтелә, 10 миллионга якын суммага. Шулардан күпчелеге инде Язучылар берлеге әгъзалары була. Ел саен менә бу сумма әкренрәк булса да ул арттырыла. Шулай ук инде без күрәбез, Язучылар берлеге тарафыннан гаять матур кичәләр уздырыла, юбилей кичәләре, истәлек кичәләре, һәм шулай бу җиңел процесс түгел, бу акчалар өстәмә акчалар сорала дәүләттән һәм дәүләт тарафыннан, әлбәттә, Язучылар берлеге тарафыннан соралган мөмкинлекләр, соралган мөмкинлекләргә җавап була, еш очракта уңай була. Шуңа күрә без һәрвакыт сезгә ачык йөз белән Мөмкинлекләр булган чакта һәрвакыт булышырга, ярдәм күрсәтергә әзербез. Сезгә иҗади уңышлар, илһам, яңа проектлар теләп калабыз. Рәхмәт үзегезгә. Хәзер безнең мәдәният министрлыгыннан монда бүләкләр бар. Син аларны тапшырып китсәң әйбәт булыр иде. Ләкин бер әйбер бар, мәдәният министрлыгы белән эшләгәндә һәрвакыт без аларга рәхмәт дибез әлбәттә. Анда гел генә менә 100% дип булмый инде безнең ризалык. Чөнки менә медальләр беткән. Шуңа күрә таныклык, аннан соң медаль тагын тапшыру, чөнки безнең бу быел андый зур җыелыш бердән-бер булмаячак. Чөнки безнең юбилей җитә, 90 еллык һәм ул хәл ителгән, аны президент безне хуплады. Майның 20-ләрендә без Корстонга җыелып әле тагын бәйрәм итәчәкбез. Анда сөйләшү белән бергә. Ураза үткән була. Ураза үткән дә, ләкин мин үзем теге авыру булгач, кыры килеш үткәрергә булдым. Әле башлар алла. Һәм безнең Казан форум кысаларында була ул. Һәм анда без халыкара төрки әдәбиятлар фестивале, Мөхәммәдьяр исемендә дип без аны билгеләдек. Шул фестивальне дә үткәреп, бүтән төрки кардәш, төрки республика, төрки илләрдән кунаклар чакырып, зур итеп үткәрергә ният бар. Шушы 90 еллык юбилейда. Айрат Рәхимов. Может, ты вот сюда выйдешь, а Может, сюда выйдешь? Айрат, бар. Вот сюда. Это же без теге хатага төшерүче ихтыярында була. Монда төшергә кирәк. Хәерле көн, хөрмәтле каләм язучыларыбыз. Бүген безнең Мәдәният министрлыгының мәдәнияттәге казанышлар өчен билгесе белән бүләкләнүчеләр бар. Хәзер шуларның исемлеген атыйбыз. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мәдәнияттәге казанышлары өчен билгесе белән Фәрит Закиҗан улы Яхин бүләкләнә. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мәдәнияттәге казанышлары өчен билгесе белән Гүзәл Әдһәм кызы Шакирова бүләкләнә. Шундый ук билге белән Гөлнур Хәлил кызы Айзатуллова бүләкләнә. Билге белән Булат Хәким улы Ибраһимов бүләкләнә. Татарстан Республикасы Мәдәният министрлыгының мәдәнияттәге казанышлары өчен билгесе белән Рифат Гали улы Салахов бүләкләнә. Шушы ук билге белән Гүзәл Рәхимулла кызы Гыйззатуллина бүләкләнә. Рәхмәт. Мин аны күтәрәм. Әдәби премиялар. Хөрмәтле язучыларыбыз, әлбәттә инде бүген йомгаклау җыелышы булгач, Язучылар берлегенең әдәби премияләре дә тапшырыла. Гаяз Исхакый исемендәге әдәби премия белән Туфитулова Роза Рәхмәтулла кызы бүләкләнә. Медальне ясау үзебезнең кулда булгач, бездә бар. Фатих Хөсни исемендәге әдәби премия белән Корбанов Рәфис Фарис улы бүләкләнә. Максим Горький исемендәге премия белән Аввакумов Александр Леонидович һәм Галимуллина Әлфия Фуатовна бүләкләнәләр. Әй, Галимуллина. Премияне алып алыштырган дәрәҗә чыкты. Рәхмәт, бүләкләрнең соңгысы булмасын, башы булсын. Берсе. 2023-2024 елда Язучылар берлегенә кабул ителгән әгъзаларга таныклыклар тапшырыла. Гүзәл Галләмова. Алина Исамиева. Азнакай. Килеп җитмәде микән ди. Ярар. Фирдүс Гыймалтдинов. Рәмис Латыпов. Гөлчәчәк Садретдинова. Рауза Хуҗиәхмәтова. Хөрмәтле язучыларыбыз, шуның белән безнең бүләкләүләребез. Алина Хисамиева. Алина Хисамиева Азнакайдан килеп җиткән. Яшь әгъзаларыбызга уңышлар телибез. Рәхмәт. Хөрмәтле каләмдәшләр, Татарстан Язучылар берлегенең 2023 елгы эшчәнлегенә йомгак ясау өчен сүз Татарстан Язучылар берлеге рәисе Ркаил Зайдуллага бирелә. Хөрмәтле каләмдәшләр, хәерле көн тагын бер тапкыр. Көн кояшлы, матур. Безнең очрашуга табигать үзе дә сөенгән сыман. Шуңа күрә сөйләшү дустанә һәм тату шартларда барыр дигән ышаныч бик зур. Мин инде монда бу минем чыгышым, әлбәттә, әдәбият турында, хәзерге әдәби процесс турында аналитик чыгыш түгел, алдан ук әйтеп куям. Чөнки һәр жанр буенча нотыкчылар, чыгыш ясаучылар билгеләнде. Я ул шушы остаханә башлыгы, я остаханә башлыгының билгеләп куйган бер абруйлы кешесе анда, белгеч. Шуңа күрә алар һәр жанрда да безнең әдәбият алдында торган максатлар, нинди әдәби әсәрләр чыга, безнең әдәбият кайсы юлдан бара һәм барачак, бу сорауларга җавап бирергә омтылырлар дип уйлыйм мин. Ә үзем рәис буларак шушы оештыру эшләре, нинди чаралар булган, шулар белән генә сезне таныштырып үтмәкче булам. Шуңа күрә мин аны чыгышымны язып тормадым. Монда теге бәлки тезислар һәм информация рәвешендә булыр инде ул. Менә мин яшьрәк чакта Язучылар берлеген тәнкыйтьләргә ярата идем, Язучылар берлегенең аппаратын инде. Шунда безнең тәнкыйтьләүчеләрнең ике сүзе бар иде. Ну, Язучылар берлегенең нинди эше бар? Юбилейлар һәм җеназа, язучыларны бакыйлыкка озату. Бу нәрсә? Хәзер дә шулай дигән Рафис Корбан әйтә. Хәзер дә шулай булса да, ну, ансы табигый дә инде ул, кеше туа, үлә, китә, аны лаеклы рәвештә озатырга кирәк. Ләкин бу эшләр шактый катлаулы булып чыкты. Мин аңладым элекке менә Язучылар союз берлеге җитәкчеләренең эшен. Ул юбилей юл бит аны театрда үткәрдең дә, ул карап утырганда, тамаша кылганда, әлбәттә, җиңел булып тоела. Ләкин аны оештырулары һәм бигрәк тә хөкүмәтебезне, мәдәният министрлыгын ышандыру, менә аның юбилей кичәсен үткәрергә кирәк дип, ул шактый кыен эш булып чыкты. Ләкин Айрат Фәйзрахманов әйткәнчә, мәдәният министрлыгы безгә һәрвакыт, Аллага шөкер, әлеге хәерхаһ һәм шушы зур сәхнәләрдә Рафис Корбан вакытында ул туктап торган иде, зур сәхнәләрдә үткәрү язучыларның юбилей кичәләрен Тукай клубында гына безнең, әлбәттә, ансы да зур казаныш инде. Мәсәлән, Таҗи Мурат ул Тукай бүләге лауреаты иде, ул аны халык шагыйре булды дигән хәтерләмим. Ул үзе принципиаль рәвештә Тукай клубында үткәрүне сорады. Театрларда түгел, һәм шыгрым тулы залда бик җылы булып үткән иде аның. Һәм истә дә калды. Бик күп кичәләр була. Теге истә калыр Сибгат Хәкимнең туган телен җырлаган чагы дигән сыман, аның шактый әзләре генә истә, хәтердә кала, килешәсездер минем белән. Менә без шушы үткән елда Гадел Кут, әле бит ул исәннәрнең генә түгел, безнең әдәбиятта эз калдырган язучыларны да онытмаска кирәк. Шуңа күрә менә Гадел Кутуйның юбилее Кәрим Тинчурин исемендәге театрда үтүе шулай ук әдәбият сөючеләр өчен бер сөенеч булгандыр. Батулланың 85 яшьлеге Камал исемендәге театрда үтте. Менә ул инде нәкъ истә кала торган кичәдер дип уйлыйм, әле дә күз алдымда тора Батулланың биеп җибәрүләре, биеп куюлары. Тәлгать Галиуллин, шулай ук 85 яшь, безнең менә шушы өлкән үзебезнең аксакалларыбызның шушы юбилейларын, чөнки инде 60-тан узгач, дөресен әйткәндә, һәр туган көн юбилей сыман. Күз уңыннан читтә калдырмаска тырышабыз. Тәлгать Галиуллин Тинчурин исемендәге театрда үтте. Роберт Миңнуллинның 75 еллыгы филармониядә үтте. Шулай ук менә ул быелга кермидер дә инде, ләкин ай нигә үткән елга, ләкин юбилей үткән елда булды Равил Фәйзуллинның шулай ук филармониядә менә кичә генә бик матур, бик истәлекле концерт һәм әдәби кичә һәм концертта үз ниндидер бер өстенлекле ни булды, җырлар Айдар Фәйзрахманов белән аның көйләрен язган, оештырган инде филармония бик күңелле, бик һәм поэзия бәйрәме булды дип уйлыйм мин. Анда кайбер язучыларыбыз да күренде. Ринат Мөхәммәдиевнең 75 яшьлеге, шулай ук Кәрим Тинчурин исемендәге театрда, Мөхәммәд Мирзаның зур концертлар залында үтте. Халисә Мөдәррисова, Шамил Усманов, без милли китапханәдә дә җәлеп итә башладык. Менә милли китапханәнең залы һәм анда мохит, китап дөньясы бит инде. Ул анда да шулай, анда Мәдинә Тимирҗанова, аларның китапханә директоры шулай ук хәер-хак һәм безнең үтенечкә беркайчан да каршы килгәне юк. Айгөл Әхмәтгалиеваның Чаллыда үткәрделәр, Чаллы театрында, аңа Татарстан атказанган сәнгать эшлеклесе дигән исем дә бирелде. Шушы уңайдан бик озак еллар авылмыйча йөргән иде. Локман Закирның менә 95 яшьлеге былтыр Тукай клубында үтте. Бик сөенде һәм беренче минем юбилей кичәсе диде 95 яшендә. Искә алу кичәләрен үткәрәбез без. Ел саен инде традиция буенча Абдулла Алишның Спас районында була, Болгарда, нидә, аның авыл исеме Киектә. Хәкимҗан Халиковны менә искә төшердек. Аның Әтнә районында үтте, үзенең туган авылы, туган ягында, туган авылында искә. Ләкин дөресен генә әйткәндә, ул минем инициатива булмады, аның менә хатыны шылтыратып үтенде, берәр мәктәптә дә үткәрергә иде. Без аны үткәрдек. Икенче татар гимназиясе менә Камәрия апа мәктәбе дип йөртәбез инде. Бар бит нидә? Шамил Усманов урамындагы. Анда безнең балалар өчен язучылар бардылар һәм Хәкимҗан Халиковның искә алу белән бергә бөтен менә балалар әдәбиятының, балалар шигъриятенең ул бер бәйрәме булды. Хәкимҗан Халиковны күпләр әле хәтерлидер. Мин мәсәлән үзем аның белән Гәчинчада да эшләгән һәм Гәчи мәктәптә укыганда ул миңа хатлар язып торган иде. Шигырьләрең әлегә газетада басылырлык түгел. Шуңа күрә бик якын күрәм мин аның истәлеген. Шәйхи Маннурныкы инде шулай традицион рәвештә Мамадыш районында үтә һәм премияләр бирелә. Быел ул быел була, былтыр була быел. Дәният кемгә бирдек? Былтыр кемгә бирдек без аны? Бу ике елга Гүләҗигә. Ә? Фәнил Гүләҗев алды, Фәнил Гүләҗи. Рафик Юнусны искә алдык, Арча районында үзенең туган ягында, Кәче дигән авылдан инде Мәсәлән, Риза Шәфии Удмуртиядә, Воткинскида. Рәхмәт менә Гөлфия апага, ул шулай ук даими рәвештә әдәби кичәләр үткәреп тора һәм безне гел чакыра. Һәм анда теләп баручыларның безнең язучылар арасында иң күренеклесе Рифат Җамал була гадәттә. Әдәбият көннәре үтә, Мәскәүдә үтте, шулай ук ул инде шулай ук традициягә кереп бара. Менә Татарстан көннәре кысаларында хәзер әдәбият көннәрендә очрашу китапханәләрдә булсын, минем Әсәдуллаев йортында булсын, анда нәрсә дип атала соң? Татар үзәге, татар милли мәдәни үзәге дип атала. Шунда укучылар белән очрашу, шагыйрьләрнең чыгышлары ул шулай ук традиционга әйләнеп бара һәм ул кирәктер дип уйлыйм. Һәм Чечен Республикасында булды. Анда бик күп шулай ук китап Китапханәләрдә, музейларда очраштык без ниләр белән, студентлар белән дә асылда. Һәм нинди нәтиҗәләр турында әйтермен, мин әле әдәбият көннәре турында әйтәм инде. Һәм үзебезнең Татарстаннан да онытмыйбыз. Чаллыда булды, Ульянда, Мөслимдә, Зәй, Зәйдә Мөдәррис Әгъләмгә багышланган әдәбият көннәре мин элеккечә әйтәм инде. Хәзер алай теге кунып, 2-3 көн үткәрү мөмкинлеге юк та һәм кирәк тә түгелдер ул. Бер көндә дә без әгәр күбрәк барабыз икән, берничә төркемгә бүленеп, әллә ничә мәктәпләрдә очрашулар оештыра алабыз. Мөдәррис Әгъләмгә багышланып булды ул, безнең инициатива белән аның район башлыгына мөрәҗәгать итеп, анысы Актаныш районында шулай ук без менә ел ахыры яисә ел менә бу ел башында Чистайда да үткәрергә җыена, ләкин ул менә мин авырып китү сәбәпле анысы инде калды, ләкин безнең истә ул һәм башка районнарда да бу эшне дәвам итәргә исәп бар. Башкортстанда очрашулар бу мәсьәләдә без өч кешене искә алырга кирәк, мин аларны күрмим әле. Алар гел бөтен Башкортстанны аркылыга, торкылыга гел йөреп торалар инде. Вахит Имамов, ул юк, ул юк ахрысы. Әдәби, әдәби газетының баш мөхәррире бу мондый җыелышлардан калырга тиеш түгел иде әлбәттә. Ләкин бәлки газет чыгаралардыр, анда Вахиттан кала кеше бик юк та бит инде. Тагын алар әлбәттә язучылар берлеге аша йөрми, анысын да әйтергә кирәк. Алар татар Татмедиа аша йөриләр. Татмедианың чыгымнары нәтиҗәсендә, Татмедиа җитәкчеләренең хәер фатихалары белән йөриләр. Рөстәм Галиуллин Казан утларының баш мөхәррире һәм Леонид Перон безнең безнең мирас журналының баш мөхәррире. Алар өчесе дә юк ахрысы карап торам әле. Без журналда әйтәбез, журнал тапшырабыз. Ә, журнал тапшыр. Журнал тапшырасыз. Ярар. Сезнең хезмәткәрләр бардыр бит синең кебек журналда. Бу менә шушы Чечен, Чечнядә ул бик үзенчәлекле республика бит инде. Без килештек, анда Аламахат Юсуев дигән аларның рәисләре язучылар берлегенең һәм шул вакытта депутат Дәүләт Советының, Дәүләт Советы дип атала бугай инде аларда. Безнең татар хикәя, хәзерге заман татар хикәяләре, исән-сау язучыларның хикәяләр антологиясен чечен телендә нәшер итү һәм чечен поэзиясен, чечен шигъриятен, хәзерге заман шигъриятен, хәзерге заман чечен шигъриятен татар телендә чыгару, нәшер итү буенча килешү төзеп кайттык без. Аннан соң мин үзем, мәсәлән, шәхсән Төркиядә, Төркия дөнья язучылар корылтаенда катнаштым. Анда да без шулай ук нәтиҗәле эшлибез, төрек теленә татар язучыларының әсәрләрен тәрҗемә итеп чыгару эше системалы рәвештә бара дип уйлыйм мин хәзер. Менә соңгы вакытта гына Нурихан Фәттахның Сызгыра торган уклар романының беренче китабы төрек теленә басылып чыкты. Безнең тәкъдим белән һәм Аяз Гиләевичның Берәү дигән теге башлангыч чоры һәм бик шәп самими язылган әсәр, сез аны хәтерлисездер. Шулай аналар ул инде бездә повесть дип чыккан. Повесть дигән жанр бит ул бездән башка бүтән илләрдә юк. Я озын хикәя, я роман, ул роман дип чыккан инде. Икесе ике нәшриятта чыктылар. Шуңа күрә таралу даирәсе киңрәк булсын дип уйладым инде мин. Шуңа күрә бу эшне сез хупларсыз дип уйлыйм. Ул инде менә шушы безнең язучылар берлеге каршында оештырылган әдәби тәрҗемә үзәгенең түбәсе астында бара. Рәхмәт шулай хөкүмәткә, алар бу эшне бик хуплыйлар. Анда үзегез беләсез, китапның финанс ни булмаса, таянычы, терәге булмаса, әлбәттә, берничә тә алмый. Әзербайҗанда шулай ук катнаштым мин Хайдар Алиевның 100 еллыгына багышланган чараларда һәм алар белән дә шулай ук үзара мөнәсәбәтләр, шушы китаплар чыгару, Тәрҗемә эшләре шулай ук килешүләргә кул куелды. Менә без тиздән, шушы көннәрдә әзер татар телендә Азербайҗан, хәзерге заман Азербайҗан язучыларының хикәя новеллаларын антология итеп чыгарабыз. Казахстанда, Алматыда Мохтар Мохтар түгел, Мурат Мохтар Әуезовның улы, аның әнисе татар булган бит Фатима. Мурат Әуезовның юбилеенда булды мин 80 яшьлек, үзе персональ махсус чакырды. Анда да без мин Ирек Шәрипов белән булдым, аны да чакырганнар иде, ул вакытта ул нидән Халыклар дуслыгы йортының директоры иде. Без анда шулай язучылар берлегендә аларның язучылар берлегенең җитәкчеләре белән очраштык һәм шулай ук килештек, алар безнең әлеге дә баягы татар хикәяләре, хәзерге заман татар хикәяләре антологиясен, ул казах телендә тәрҗемә ителеп бетеп тәмамлана, менә тәмамлангандыр да бәлки. Анда нәшер итергә һәм казах шигърияте антологиясен, алар нишләптер шигърият антологиясен чыгуын телиләр татар телендә. Без дә чыгарачакбыз, нәшер итәчәкбез, ул инде планга керде. Туфан Миңнуллин исемендәге 4нче драматурглар семинары узды аның туган җирендә, Кама Тамагы районында очрашу булды, нидә дә. Аның туган авылы Мәрәтхуҗада да. Анда без аны бергә берләштердек. Түбән Кама театрының гастрольләре белән бергә Туфан Миңнуллинның туган көнендә. Һәм минемчә, менә бу бигрәк тә теге пьеса язырга омтылган кешеләр белән тәҗрибәле драматургларның, Рәдиф Сәгъди кебек тәҗрибәле драматургларның очрашуы ул файдалы булгандыр дип уйлыйм. Мин инде тәрҗемә үзәгенең эшләре белән монда таныштырып үттем күпмедер. Менә монда язылган 21 гасыр татар хикәяләре антологиясе 30 хикәя 30 авторның Азербайҗан телендә Бакуда басылды. Аларны инде без әзерләгән турында әйттем. Ул тәрҗемә итеп беткән. Шулай ук Сызгыра торган алканың икенче китабы тәрҗемә ителә. Тәрҗемәче Әхмәт Туран Түрк дигән безнең татар әдәбиятының дусты. Алар дөресен әйткәндә, менә ул төрек тәрҗемәчеләре безнең анда Төркиягә эшләргә киткән яисә кияүгә чыккан галимәләребезнең шәкертләре. Менә бу Әхмәт Туран Түрк, мин ялгышмасам, Алсу Камалиеваның шәкерте. Чулпан, менә безнең язучылар берлегендә Чулпан Читин Зарипова, Чулпан Зариф дип чыга иде ул бездә, Читин. Аның шулай ук шәкертләре хәзер тәрҗемә итә. Ул үзе дә тәрҗемә итә һәм бик актив татар әдәбиятын популярлаштыру белән шөгыльләнә Төркиядә. Тагын кемнәр бар әле монда? Рушания Алтай. Менә ул татар теленә тәрҗемә итте мине. Надир Дәүләтнең китабын. Әгәр танышмаган булсагыз, укырга киңәш итәм. Бик кызыклы китап. Безнең төрек галиме инде ул, ләкин аны татар галиме дип тә атасаң була. Ул татар тарихы турында бик күп хезмәтләр язган кеше. Надир Дәүләт бик кызыклы һәм гыйбрәтле тормыш юлы узган. Аның турында хатынының әсәре бар. Шуны тәрҗемә итте ул Рушания Алтай. Тагын кемнәр бар әле монда безнең? Менә алар бик нәтиҗәле эшлиләр. Ә? Айзирәк, әй, Айзирәк. Ну, Айзирәк тәрҗемә эше белән шөгыльләнми әлегә. Әле үзенекен яза ул. Ул да тәрҗемә эше белән һәм татар әдәбиятын популярлаштыру эшенә кушылыр дип уйлыйбыз. Безнең бик нык элемтәләр тыгыз Якутия белән, Саха Якутия, аны безнең яшь дип хәзер Рифат Сәләхләрнең яшь язучысы дип атап булмый инде. Ана алар аны Ленар Шәехләр, Рөстәм Галиуллиннар, Гүзәл Мөхәммәтшалар башлап җибәрделәр, әйе, без аны Марат Әхмәтов урта буын белән очрашты дип сайтта да чыгардык без. Урта буын инде, җигелеп тартучы буын хәзер. Алар ни сукмак салган иде. Аннан соң инде Газинур белән без бардык, тагын кемнәр барды. Һәм менә антологияләр чыкты. Аерым Якут, менә хәзер Платон Аюнскийның бик шәп бер повестен татарчага тәрҗемә итте. Бу шулай тиздән басылып чыгачак. Инде без теге нәшриятларга ялынып йөрмибез, безнең үзебезнең язучы дигән нәшрият эшли башлады. Һәм без үзебез китаплар чыгару хокукы алдык. Ә типография инде аны без бит кайсы типографиядә үткәрергә, кайсы типографиядә бастырырга җыенабыз, анысы инде безнең эш. Шуңа күрә бу эшне ныграк җайлады дип уйлыйм, ләкин әлбәттә эшләргә кирәк. Юкса Газинур Моратка инде бер эш кушкач әйтте, хәдис бар, хезмәтче дидеме ул, ишәк дидеме, күтәрелмәслек йөкне тиямиләр ди нигә ди хезмәтчегә. Ну, артыграк эш кушып ташлаганнан күрәсең. Шуңа күрә, әлбәттә, без бит барыбыз да язучылар, иҗат эшендә кешенең шәхси вакыты, шәхси вакыты гына түгел, аның бит инде ул изге миссиясе иҗат итү. Аңа әлбәттә хилафлык китерергә кирәкми инде. Мин шуңа күрә аңардан шунда ук гафу үтенде. Мукас әле. Һәм менә ул нәшриятта безнең беренче карлыгач Рәсүл Гамзатовның «Минем Дагыстаным» дигән китабы басылып чыкты. Татар телендә беренче тапкыр. Миңа бик сәер булды ул. Ул бит инде гаҗәеп безнең заманда популяр, без аны университетта әлбәттә рус телендә укыдык, теге Соловкин тәрҗемәсендә. Нигә моңа кадәр ул татар телендә тәрҗемә ителмәгән, ул үзе бер сер, әлбәттә аңлатып була инде аны ни өчен икәне. Чөнки аның эзлекләре, бер эзлеге аның мәсәлән заманында Социалист Татарстан газетасында Айдар Хәлим тәрҗемәсендә чыккан булган икән. Ул бер интервьюсында мактанып, мин беренче тапкыр тәрҗемә иттем дип лаф орган, мин аны эзләп таптым, ул бик кечкенә генә бер эзлек булып чыкты, бер ике битлек машинкада. Аннан соң аны радиода ни эзлекләрен, кайбер эзлекләрен, вак эзлекләрен Зиннур Насыйбуллин безнең атаклы шагыйрь иде ул заманда, күренекле әле дә, бик шәп шагыйрь. Аның да китабын нәшриятта ята инде. Онытылып бара. Аның тәрҗемәсендә тел күрке сүз тапшыруында чыга иде, әз генә, берничә минут кына. Анда ул гына бәлки Әхмәт Рәшит тә тәрҗемә иткән булгандыр. Мин аны шуңа күрә Нәсим Акмалга кушканым, шуларны эзләп табып булмыймы дип. Ул әлбәттә аны эзләп табу. Анда бит тапшыруларда аны күчереп, ул үзе тәрҗемә итәргә булды. Беренче китапны, икенче китапны безнең шулай ук яшь шагыйрә дип әйтмәсәң инде, менә ул яңа гына әдәби мәйданга килгән Чаллыдан Лилия Фәттахова тәрҗемә итте. Салисә Гәрәеваның шигырь китабын әзерләдек без. Редакторы шулай ук Газинур Морат булган иде. Аны финанс ярдәме күрсәтәм дип бер безнең депутат, бизнесмен Баһаутдинов дигән Фәнис вәгъдә биргән иде. Шул арада промышленный зона дими янып киткән. Менә әле ул тоткарланып тора. Аны без инде аны әлбәттә шулай ук чыгару безнең намус эше дип саныйм. Әдәби конкурслар турында гына әйтеп үтәм. Бу инде менә ансын сез беләсез, теге олы конкурс, менә бу Ахметов комиссиясе ярдәмендә үтә торган бөтен номинацияләр буенча драматургия генә юк. Драматургия юк, чөнки татар пьесасы, яңа татар пьесасы конкурсын Камал театры үткәрә 2 елда бер. Шул җитәрлек дип уйлыйм, чөнки пьесалар җиңү яулы икән, алар бары театрда куелырга тиеш. Театрда үтсә, конкурсның нәтиҗәсе драматург өчен зуррак тыр дип уйлыйм мин. Без үзара теге бәя бирергә мөмкин, ләкин аның бит ни фетүәте юк. Театрда куелмагач. Бездә театрда кую мөмкинлеге бездә юк андый. Аңа аларга аны боерык рәвешендә Эшләп булмый да моны, һәр режиссер үзенең зәвыгына туры килгән әсәр сайлый. Мәсәлән, Әлфиз Гаязов быел бит инде ул роман номинациясендә беренче урын алды Уфада. Ул шулай ук менә шу яңа татар пьесасында берничә тапкыр беренче урыннарда, икенче урыннарда да алды пьесалары пьесалар буенча. Ләкин менә аны Татарстанда куйган кеше юк, Башкортстанда ул әлбәттә куела теге нидә, анда да әле. Академия театрында түгел. Аны бит аңлатып биреп булмый. Бер заман миңа әйтә, без депутатлар очрашкан идек Нефтекама шәһәрендә Әлфис абзый инде, Әлфис агай. Әйтеп кара әле минем пьесаны менә җиңә ди, куймыйлар ничә. Мин әйтәм, мин әйтүдән файда юк, мин үземнең пьесаны куймыйлар. Шуңа күрә ул театр дөньясы бик без бик аңлап бетереп тә алмыйбыз. Шуңа күрә мин барыбер шул конкурс аларның үзләрендә үтсә, аларның ни режиссерларның игътибары ныграк пьесаларга җентекләбрәк алар пьесаларга карар дип дип уйлыйм. Шуңа күрә мин аны кертү ягында булмадым да менә бу безнең олы конкурс номинациясендә. 2 елга бер шулай мәдәният министрлыгы Айрат Әдиулкин Миннуллин исемендәге конкурс үткәрә, бу балалар өчен әдәбият. Балалар өчен әдәбият бу безнең номинациясе менә шушы олы олы конкурс дип әйтик инде кыска гына, аны оештыручылар әйтә башласам бик озын. Ләкин бер Бер объявление сорыйсы кирәк. Кыска гына. Белдерү. Дигәндә берәр кеше үлдерсә. Белдерү. Юк, юк, юк. Җәмәгать, хуже. 352-нче 690 номерлы машиналарны алып белән терәп куйганда чыга алмыйлар кешеләр. Адамнарны чыгармагыз. Ә нигә чыгарга кирәк соң? Машинаны чыгарга. Ярый, ярый, дустым, ярый. Әй, кемдер чыгарга кирәк бит әле. Машинаны бераз читкәрәк алып куй ди. Ләкин бер әйберне әйтергә кирәк, менә бу олы конкурста балалар өчен язган әсәрләр иң безнең әйтәләр бит слабый звено дип. Менә иң зәгыйфь зәгыйфь урын инде ул, зәгыйфь. Бик түбән дәрәҗәдә. Мәсәлән, скетчлар без конкурска керттек. Чөнки мәктәпләрдә, ул турыда менә Марат Әхмәтов белән очрашуда булды. Мәктәпләргә баргач, кыска-кыска пьесалар балалар өчен сыйла. Ул бит инде алар даими мәктәп сәхнәсе, пионер сәхнәсе, китаплары чыгып тора иде элек. Ләкин ул пьеса, әнә Сомерсет Моэм дигән инглиз язучысы бар һәм драматургы. Ул әйтә, пьеса ул бик тиз искерә ди, гәзит кебек. Аны поэзия генә тотып тора ала, нигә, мәсәлән, теге вакыт сынавын үтәргә. Ул чыннан да шулай, менә Шекспирларны искә алыгыз, теге дөнья әдәбиятыннан инде Кальдероннан да, Лопе де Вега, алар бит поэзия белән генә язылу өстенә, ә аларның текстлары поэтик һәм сюжет. Ә менә безнең балалар өчен язу бик проблемалы. Бездә бит инде күбрәк өлкән яшьтәге язучылар, яшьләр дә бар әлбәттә. Ләкин яшьләр инде алар омтыла олылар өчен язырга. Без ә безнең яшьтәгеләр балалар өчен язып карый, ул без балаларның нәрсә теләгәнен дә белмибез ахрысы, нинди максат белән яши алар, нәрсә. Шуңа күрә бик дөресен әйткәндә, турысын әйткәндә, пүчтәк нәрсәләр килеп чыга инде. Менә шул скетч, ягъни кыска пьесалар конкурсында, номинациясендә өченче урынга бер әсәр таба алды жюри. Монда минем катнашым юк, сез аның аерым кешеләре бар. Ләкин мин аларга ышанам, мин карадым, чыннан да ни ул өченче урында ярар инде язы. Ләкин беренче, икенче урын алырлык әсәр язылмаган балалар өчен. Менә шушы драматик әсәр дип әйтим. Кыска пьесалар. Анасы инде менә яшьрәкләргә чагыштырмача шушы урта буын дигән бергә. Сезнең балаларыгыз бар, шуларны укытып, шуларга язып карагыз әле дип тә мөрәҗәгать иттем. Алар баштан селктеләр сакалларын. Бәлки нәрсә дә килеп чыгар. Әдәби сабан туе менә Татнет белән Раил Гатауллин, Татнет дип атала бит аның оешмасы. Алар бу аларның түбәсе астында, ләкин безнең язучылар катнаша инде анда. Марафонда да, әдәби марафонда да быел ул Апас районында үткән иде, бик эссе икән хәтерлим. Аннан соң балалар бакчаларына без йөрүне ешайттык. Ләкин бәлки аны безнең теге жанрлар турында сөйләгәндә әйтеп үтәрләр. Хөрмәтле безнең чыгыш ясаучылар. Ансы да шулай ук безнең комиссия ярдәме белән күпмедер стимул да булдырган иде инде. Монда аннан соң бүтән оешмалар белән дә без хезмәттәшлек итәбез. Мәсәлән, Мирас үзәге һәм Мәскәү татарлары автономиясенең Ак бүре белән татарча өйрәнәбез дигән проекты кысаларында Казан шәһәренең балалар бакчасында очрашулар узды. Рәхмәт безнең балалар өчен иҗат иткән каләмдәшләребезгә. Йолдыз, менә Шәрәфова, Ләйк Юраннар. Шулай ук Рифат Сәлах та саный китсәң, балалар бакчаларына анда бит инде әле алар белән балалар белән сөйләшер өчен аерым бер сәләт кирәк. Мин мәсәлән үзем сөйләшә дә белмим алар белән ничек сөйләшәсең. Аларга бик зур рәхмәт. Алар һәрвакыт теге баш тартмыйлар, рәхәтләнеп йөриләр, үзләренә күрәсең күңел бер рәхәте дә табалардыр дигән ышаныч бар. Китап тәкъдир итүләр, менә анысы безнең әлбәттә Ярты сәгать булды. Бер сәгатькә кадәр икән. Юк, ул жанрлар буенча чыгыш ясаучылар, Хатыйб. Хатыйб һәрвакыт миңа менә шушындый ниләр кисәтүләр ясап тора. Үзе сөйли башлагач, һич туктатып булмый үзен. Ой, олыгай билгесе, бераз гафу ит. Бер көнне ныграк сөйсә, ныграк сыйнар дигән. Менә Мөхәммәд Мирзаның китап, шулай милли китапханәдә Мәңгелек юлында дип аталган китабын тәкъдир итү булды. Тәкъдим итү дисәң дә була, тәкъдир итү дисәң дә була. Бик матур һәм истәлекле менә шундый форматта бүтән китапларны да тәкъдир итүне, тәкъдим итүне дәвам итәргә иде. Һәм ул менә китаплар чыга, ләкин аларны халыкка күрсәтү, халыкка тәкъдим итү мәсьәләсе бездә аксый дисәң әйтергә кирәк. Күп кеше белми дә нинди китап чыккан, ә? Ә, татмыйлар, ләкин аларның үзләренең тик кесә китабына Казан утлары чыгарган нигә булар күбрәк. Ул аларның даими рәвештә була, һәр китап, менә шу һәр кесә китабы чыккан саен, ансы шулай ук бик уңай күренеш, ләкин ул турыдан-туры Татарстан язучылар берлегенә карамагач, мин аны телгә алып тормадым. Түгәрәк өстәлләр үтә даими рәвештә. Тарихчылар белән без түгәрәк өстәлләр үткәрәбез. Менә шушы җыелышлар тәмамлангач, тагын тарихчыларны чакырып, бигрәк тә безнең белән хезмәттәшлек итә Илнур Мингалимов. Миргалимов? Миргалиев. Алтын Урда буенча белгеч Искәндәр Измайловның да килгәне бар, Дамир Исхаковның да. Минемчә, ул язучылар өчен тарихчылар белән очрашып тору шулай ук бик кирәк. Безгә тарихи әсәрләр, әле тарихи әсәр язмасаң да, заманча әсәр язсаң да, тарихны белеп, киләчәккә күз салу кирәк шәйдер. Әни Камали конференцияләр шулай ук менә Рәил Баташ исемендәге булды Тукай клубында. Хатыйп Миңнуллов иҗатына багышланган. Аннан соң академия, Фәннәр академиясе белән берлектә үткән Чингиз Айтматов ва Сафи юбилейларына багышланган әле кичә, кичә булдымы ул? Әмирхан Еники иҗатына багышланган сөйләшүгә дә безнең язучылардан мин, Ринат Мөхәммәдиев, Фуат Галимуллин, инде Дания Загируллина алар, алар язучы буларак та, галим буларак та анда катнашалар инде, шунда эшлиләр. Шуңа күрә без инде заманнан артта калмаска тырышабыз. Рәхмәт сезгә. Хөрмәтле каләмдәшләр, Татарстан Язучылар берлегенең узган елгы эшчәнлегенә хисап тоткан рәисебезгә сораулар бармы, юкмы? Тәнкыйтьләр, тәнкыйтьләр. Сораулар, тәкъдимнәр. Әгәр дә сорауларыгыз туса, Ә, тукта, Зиннур абый, менә килеп җитүчеләр бар икән. Рәхимә Арсланова, Фирдәвес Әхлия, Абдулла исемендәге әдәби премия лауреатлары. Аннан соң тагын бер безнең шундый аппарат хезмәткәрләре бит инде алар килә дә китә дә, бик озак еллар, чагыштырмача еллар эшләде татар, рус телле әдәбият буенча консультант булып, әдәби консультант булып, безнең Галия дип атыйбыз инде, Галина Зайнуллина бик әдәбият. Андамы? Ул эштән китте, хәл Нияз Игъламов килде аның урынына, шулай урысча әйбәтле. Мин Галина Ильиничнага рәхмәт йөзеннән чәчәк тапшырмакчы идем. Ләкин Ниязга да бирергә кирәк, Birazdan, birazdan. Ә ул чәчәкләр ярата. Каясың? Утыргансың. Башкасына бирәме? Кайда соң? Келеп кайтып китмәсен инде. Анда гаеп миндә, ул менә шушы бүләкләгәннән соң мин аны бирергә тиеш сценарий буенча. Җибәргән. Yani bunda mı? Sen çırak alasın. Бик зур рәхмәт. Безнең белән эшләгәнгә, төзгәнгә. Улар тәрҗемә дә итә башлады татар теленнән рус теленә. Һәм сары җиткәндә генә ташлап китте мине. Бераз әйтәсеңме? Правда, что было очень интересно. Полное взаимопонимание. Я надеюсь, Нияз Рауфович достойно справится. Мин аңа дәгъва белдереп, ул үзе теләп китте. Хөрмәтле каләмдәшләр, менә әле генә хисап тоткан рәисебезгә сорауларыгыз булса, туса, аны җыелыш дәвамында биргән Рәмис Латыповка сүз. Минем сүзем резолюция турында иде, башта ук әйтеп куярга кирәктер бит инде. Аны фикер алышу барышында тәкъдимнәрегезне әйтерсез. Резолюциянең проекты бар, әзерләнгән. Шул проект буенча сорау ярыймы? Бу әле ул, Рәмис, фикер алышу була, докладлар буенча фикер алышу була. Менә шул вакытта ул тәкъдимнәрне, фикерләрегезне әйтергә мөмкин. Әле юк, Минем бер сорау бар иде. Әйе. Менә бит язучылар берлеге белән хәзер рәисенә түгел идарага җитәкчелек итә. Менә идараның эше хакында бер ике генә сүз әйтегез. Әйе. Минем аннары китәсе бар, мөмкин булса. Хәзер әйтерсең. Идарә мәсьәләсендә менә мин безнең уставны үзгәртергә кирәк булачак. Ләкин аны съезд гына үзгәртә ала. Аны без проектны эшләгән идек, яңа проектын. Ләкин ковид булды, аннан соң сугыш башланды. Без операция. Әйе, әйе. Но мин тегеләр телендә әйтмәдем бит. Ну, орыш дип әйтик, элеккерәк заман сүзе белән. Операция дигән сүзе бит татарча. Не гамалият? Нинди сүз кулланыйм? Махсус һөҗүм дигән. Төрекләр гамалият дигән нишләптер. Гамәл дигән сүздән. Ярар анысы, әйе. Шуңа күрә аның өчен теге яңа съезд җыеп булмады. Ул съездны җыярга бит аңа барыбер финанс ниләр чыгымнары да кирәк. Менә минем тәкъдим шушындый, сез аны уйлагыз әле. Бар бит инде президент республикасы, бар парламент республикасы. Президент, менә безнең язучылар берлеге ул президент республикасына туры килә. Рәис үзе тәкъдим итә идарә әгъзаларын, үзе һәм съездда җиңеп чыккан кешегә гадәттә каршы килмиләр. Шуны шул алар үтә инде шул идарә әгъзалары. Ул инде әлбәттә үзенең фикердәшләрен, үзенә каршы килмәгәнрәк кешеләрне сайлый, яшерен батырын түгел. Шуңа күрә мин парламент республикасы яклы кеше гомумән нидә дә сәяси системада да. Язучылар берлеге менә съездда башта идарәне сайлап, аннан соң идарә рәисен сайларга тиеш дип саныйм. Юк дип әйттек бит инде. Бөтен язучылар юк дип әйттеләр. Ничек? Юк, әлбәттә юк. Нишләп юк? Ничек юк, шулай юк. Сәясәтне бөтенләй белмидер бу халык дип уйламагыз. Юк, синең әйткән сүз белән генә бит әле бармый дөнья. Рәисне аны бөтен язучы сайларга тиеш. Вертикаль түгел. Мәсәлән, рәис эшләми икән, аны ул чагында съезд гына алып ташлый ала ул, әгәр бөтен съезд сайлаган. Әлбәттә. Но менә шуңа күрә әйтәм бит, менә съездны кем җыя ала? Ә идарәдә сайланган рәисне теләсә кайчан алып ташлап, ул идарә алып ташлый ала. Мин үземә каршы сөйлим гомумән. Ләкин бит гаделлек истина дороже диләр. Әйдә, Рәмис. Юк, мин уйларга ни генә азык кына бирдем сезгә. Мин бит Азакка калгачтын аны инде төзәтеп булмый дип уйлыйм. Шуңа күрә башта ук әйтте, менә бу резолюциядә ничектер ул теге бернинди конкретик юк шикелле миңа тоела. Аннан соң ул русча язылып, башта татарчага тәрҗемә. Юк, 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 татарча язылып, русча тәрҗемә ителгән ул. Хаталар бар, язучылар берлегенең резолюциясендә нинди хаталар бар? Аны карарга кирәк инде. Һәм ниндидер конкретика кирәк, ниндидер эшләргә кирәк, язучыларга кирәк, әйбер булырга кирәк. Конкретика нәрсә тәкъдим итәсең? Менә сезнең чыгышыгызда, мәсәлән, күбрәк конкретика бар. Шулай эшләргә кирәк, шулай игътибарлы булырга кирәк. Бу мәсьәләдә тәҗрибә юк. Зиннур абый әйтә, әле ди тәкъдимнәр булачак ди, җыелыш дәвам ит. Син киткән, син киткәннән соң. Кадерле каләмдәшләр, җыелышыбызны дәвам иттерәбез. Менә без әле генә хисап докладын тыңладык. Шуннан да язучылар берлеге бик күп чаралар үткәрә. Безнең рәисебез аларның әле кайберләрен генә атап үтте. Менә безнең Әлмәт, Чаллы бүлекләре һәм Казанда хәтта көн саен көнгә икешәр, өчәр чара була. Менә бу чараларга йөрүче безнең каләмдәшләребез бу турыда белә. Әмма ләкин язучының бит әле төп вазифасы да бар. Аны онытмаска кирәк. Ул әдәби әсәр язу. Һәм без хәзер җыелышыбызның аерым әдәби жанрлар буенча әзерләнгән докладларны тыңлауга күчәбез. Без инде бик күп еллар бу докладларны шигърияттән башлый идек. Быел да традициябезне бозмыйбыз. Беренче доклад өчен шагыйрь Казан утлары журналының шигърият бүлеге редакторы Шәйхи Маннур исемендәге әдәби премия лауреаты Фәнил Гыйләҗевка бирелә. Ассаламу алейкум, исәнмесез. Бүгенге татар поэзиясендә тиешенчә игътибар вә мәйданны республикабызда нигездә өч басма Казан утлары белән Мәйдан журналы һәм Мәдәни җомга газетасы бирә. Бик сирәкләргә нигездә шагыйрьләр, шагыйрәләргә Сөембикә журналында да шигъри шигырь бастыру мөмкинчелеге тәти. Идел яшьләр журналы исә әдәби процессны чагылдыручы матбугат исемлегеннән акрынлап төшеп кала бара яки бик аз мәйданда башлап язучыларның өйрәнчек шигырьләрен бастыру белән чикләнә. Күрше регионда Башкортстанда да иҗатчылар өчен Тулпар әдәби журналы эшләп килә. Бүген шигърияттәге жанр, форма, стиль Төрлелекләренә килгәндә, авторларыбыз арасында Факил Сафин, Әлфия Ситдикова кебек сонет язу белән мавыгучылар да, Рәдиф Гаташ, Гарифҗан Мөхәммәтшин, Дамир Гарифуллин, Фәнәвис Дәүләтбаев кебек рабагыйларны үз итүчеләр дә. Соңгы иҗат дәверендә бу жанрда Ркаил Зәйдулла да үзен иркен хис итә башлады. Газинур Морат. Һа? Газинур Морат, Данис Хәйруллин, Рәшит Бәшәр, Ибраһим Биектаулы, мәрхүм Рашат Низамилар кебек үз фикерләрен тыгызлап, икеюллыкка йә булмаса дүртьюллыкка сыйдыра алуга ирешкән осталар, высший пилотажниклар да, газәлләр, этюдлар, экспромтлар, диптих, триптих, тетраптих, верлибрлар, ак шигырьләр, нәсерләр язарга омтылучылар да, дүрт юлга гына сыешып бетә алмыйча, бишенче юл өстәп, Адәм баласы дип чутсыз сандагы шигырьләр язып ялыктыручы Мөхәммәт Мирза да. Соңгысының иҗатын өйрәнә торгач, мин адәм баласының туганыннан алып үлгәненә тикле бөтен хаҗәтләрен Мирза язып китте. Яки бөтен шагыйрьләр дә Мирза кебек язса, адәм баласына кәгазь җитмәве бар бу калыпта асса дип пародия дә сырлап карадым. Әлбәттә, бу авторларның, бу авторыбызның да иҗат багажында матур гына газәл үрнәкләре дә, уңышлы дип санарлык поэмалары да бар. Образлар көчлелеге бәрабәренә ритм тотрыклылыгын бозарга һәвәс эндәшү рәвешендәге лирика остасы Эльмира Җәлиловабыз да, аңа иярергә, охшарга тырышып язу ялгышучы шагыйрь-шагарәләребез дә, үзен эротик шигырь остасы дип танытучы Рифә Рахманыбыз да шулай ук Югары юрган асты шигърияте белән мавыгучы классташлар социаль челтәренең популяр донжуаны Рифат Җамал да сәяси вәзгыятькә үтә сизгер борынлы, хәтта ковид вакцинацияләре, СВОларны хуплап, Изге Мәрьям ана иконаларына кадәр багышлап поэмалар иҗат итүче күпсанлы либреттолар авторы, интеллектуалыбыз Ренат Харис та. Соңгы иҗат дәверендә Казансу турында су буе шигырь язган нюанслар остасы, Шагыйрьләр урамының хедлайнеры Равил Фәйзуллин да, соңгы елларда юморист булып киткән Казан ханлыгы чорыннан алып бүгенге көнгәчә булган милли тарихыбызның поэма рәвешендә сөйләп чыккан балалар шагыйре, быелгы Тукай премиясенә намзәтләрнең берсе Рафис Корбан да, Укучыларын аңлатмалы сүзлекне Укучыларын аңлатмалы сүзлекне актарырга өйрәтүче, Пушкин белән хат алышып, Тукай белән гәпләшеп яшәүче Зиннур Мансуров та, күбрәк Мөдәррис Әгъләм рухын тынгысызлаучы, теләсә кайсы чарада милли мәгарифне кайтаруны таләп итүче Нәҗибә Сафинабыз да, Үз шигырьләрендә әле дә Бөек Ватан сугышы чорында адашып йөрүче Эльмира Шәрифуллина да, татар укучылары арасында иҗатын бик өнәп бетермәүчеләр табылгач, инглизләргә укытуны карар иткән Ленар Шәех та, хатын-кызлардан уттан курыккандай өркүенә карамастан, гел дә шулардан илһам табучы хәзрәтебез Рифат Сәлах та, Балык теле профессоры Булат Ибраһим да монографик яки монографик яки тарихи поэмалар, балладалар, тотрыклы цикллар язучыларыбыз да мәхәббәт лирикасыннан ерак китә алмаучы егетләребез милли гамь белән сугарылган иҗтимагый-сәяси гражданлык лирикасына Ирләрчә кыю алынучы хатын-кызларыбыз да, тел, әдәбият темасына әрнү сыктаучы күпләребез дә, хәтта тезмә полотнолар, тарихи роман, роман-поэмалар, дастаннар язарга алынучы Ләис Зөлкарнәебез дә бар безнең. Фух. Җөмлә бетте? Җөмлә бетте. Толстой җөмләсе. Соңгысының мета-метафоралары, архаик гыйбарәләргә бай элитар поэзиясе, гомумән, халкыбызның бөек хыялларының берсе булган Татар милли университетын гамәлгә кую кирәклеген катгый рәвештә ассызыклый. Чөнки әлеге университетны тәмамламый торып, бүгенге урыслашу йогынтысына бирелгән татар укучысы Тукай премиясенә дәгъвачы намзәтнең иҗатын аңлар дәрәҗәгә мәңге ирешә алмаячак. Поэмалар дигәннән, лиро-эпик жанр буларак бәяләнүче әлеге иҗат төренә дә соңгы елларда мөрәҗәгать итүчеләр саны артканнан-арта бара. Тел комиссиясе уздырган икенче әдәби бәйгегә генә дә быел 11 поэма килүе мәгълүм. Узган ел Казан утлары журналында Тукай премиясен алмый гына кинәт халык шагыйре булып куйган поэмалар остасы Флера Гыйззәтуллинаның Күрше хакы, Тәңре хакы шигъри дастаны, аңа чаклы бер ел элек Ком бураны поэмалары дөнья күрде. 2022 елның апрелендә үз юбилее нисбәтеннән Ләис Зөлкарнәйнең Дәрдемәндкә мәрсия буларак язылган Гөрләгән сулары, узган ел Әлфис Гаязовның тарихка тарихта калган эпистоляр жанр чоры чорын сагынып язылган Хат алышуы, Фәндидә Харрасованың легендар Ленинград блокадасына багышланган Күрелмәгән юлны кичкәндәсе, 2022дә Рафис Корбанның Казаны, Мөрәҗә Мөхәммәт Мирзаның Мәңгелек юлындасы, Гөлүсә Батталованың Айсыз авылы, быел аның Тукай сандыгы балладасын да Казан утларының апрель санында укырсыз, иншалла. Лилия Гыйбадуллиның Гали Рәхиме, Татар нефте циклы, Марат Кәбировның әле быел февраль аенда гына дөнья күрергә өлгергән Әфган-Чечня сугышлары темасын колачлаучы Автомат һәм шигырь дәфтәре поэмасы. Болар әле һәммәсе дә Казан утлары журналында дөнья күргән поэмалар гына. Мәдәни җомга, Ватаным Татарстан газеталарында исә инде, әйтеп узганымча, Ренат Харисның әүвәл ковид вакцинациясе, СВОны хуплап язган поэмалары, әле аларга чаклы басылган эротик эчтәлекле Татар Декамероны, соңгы язылганнарыннан үтә дә гениаль әсәре Изге Мәрьям ана иконасы да көн күзенә күренә күренергә иреште. Шулай ук Мәйдан журналында дөнья күрә килгән поэмалар да бар әле. Быел да Казан утлары журналы битләрендә, насыйп булса, Лилия Гыйбадуллинаның Дәрдемәнден, Ләис Зөлкарнәйнең Татар җыен, Өрзәл Мөхәммәтшинның Ташын киң катлам укучыларыбыз хозурына тапшыра алырбыз дип өметләник. Кыскасы, шөкер, татар поэзиясе өлкән буын язучыларыбыз кордашы Хәйдәр Гайнетдинов әйткәнчә, һәртөрле шизофәтле әһле каләмгә бай. Әле һәвәскәр иҗатчылар арасында да шигырь язарга алынучы һәм берлеккә керергә омтылучы пенсионерлар аз түгел бездә. Җыр сәнгатенә кереп китсәң, гомумән, татар телен азмы-күпме сукалаган өч татарның берсе һичшиксез шагыйрь булып чыга. Интернетка, социаль челтәрләргә керсәң, әллә кемнәрнең шәхси сәхифәләре рифмалаша язган дүртьюллыклардан гыйбарәт сүзтезмәләр белән бәйрәмнәр өчен шигырь язып бирергә теләүчеләрнең игъланнары белән тулган. Табылган чаклысы гына җитмәгән, соңгы берничә ел эчендә Татмедиа агентлыгы да Яңа исем дигән проектны гамәлгә куеп, яшь иҗатчыларны барларга кереште. Бер карасаң, интернетның социаль челтәрләре һәвәскәр шагыйрь-шөгарә белән шыплап тулган чорда, кайда төртсәң, шуннан пылт итеп шагыйрь табылыр төсле булгандыр, күрәсең. Тик эшләр әлегә алай гади генә дә, җиңел генә дә күренми. Татарстан Мәгариф министрлыгы да үзенең тотрыклы милли мәгариф системасын булдыра алмаган көе ел саен Илһам әдәби бәйгесен үткәреп, жюридагы язучыларга балалар исеменнән укытучылар сырлап биргән шигырь сыман нәрсәләрне тыңлату белән шөгыльләнә. Инде мәктәпне тәмамлап, татар филологиясе яисә татар журналистика факультетларына ипләп алынган, иләп алынган, шулай ук сирәк ата-аналарның вә энтузиаст милләтпәрвәр укытучыларның шәхси тырышлыклары йогынтысында иҗади потенциаллары булган студентлар Иделем акчарлагы әдәби, әдәби бәйгесендә янә бер сынала. Соңгы елларда Казан утлары журналы да үзендә үтүче бәйгеләрне, нигездә, проза өлкәсенә юнәлдерүенә карамастан, шул ук темаларга мәктәп укучыларыннан шигырь яздыртып, акча өләшү акцияләре оештыра. Тик, ни кызганыч, нигездә, нигездән какшаган милли мәгариф системасында уңай үзгәрешләр булмый торып, әдәбиятка саф татар телендә язучы яшь, яңа буын ның дулкын булып бәреп керүе әлегә хыялда гына була ала. Аның урынына әдәбият мәйданына әлегәчә кайдадыр югалып йөргән, төрле сәбәпләр аркасында моңарчы күзгә чалынмаган, игътибардан читтә калган, утызга якынлашудан алып 50 яшьләргә таба баручылар килә. Дөрес, хәтта иллене узганнар арасында да поэзия мәйданына талпынып, талпыныш ясаучылар булгалый. Әмма мәгълүм булганча, поэз, прозадан аермалы буларак, шигырь стихиясе яшь, яшьлек максимализмын ныграк сөя. Өлкән яшьтәге кайбер һәвәскәрләрдән хәтта Казан утлары журналының Яңа исемнәр сәхифәсендә дә бер мәртәбә шигырьләрен бастырган яки Татарстан Язучылар берлегенә кабул ителгән очракта да аларга таба, аларга алга таба матур иҗат үрнәкләре өмет итү алардан. урынсыз. Тик андыйлар да арабызда юк түгел. Мисалга, соңгы дәвердә берлеккә кабул ителгән Сембер өлкәсе тумасы Кулаткадан Рөстәм Арифуллин, Арчада яшәп иҗат итүче Марсил Шәрәпов, Башкортстаннан чыгышлы Люция Әблиевалар кебек һәм башка бик күпләр бар әле безнең. Минемчә, кайбер өлкән яшьтәге шигырь язучыга Һәвәс, шигырь язуга һәвәс әби-бабаларыбызны вә җыр текстлары авторларына үз җирле төбәкләрендәге әдәби берләшмәләрнең шәрәфле әгъзалары булып тору да бик җитә торгандыр. Югыйсә, аларның кайберләре профессиональ шагыйрьләрне дә уздырып, акча түләп, китап арты китап чыгарттыралар да, әдәби секцияләрдә шул китаплары белән тәкъдим ителеп Татарстан Язучылар берлегенә кабул ителәләр. Аннан исә юбилейларын үткәрттереп, булыр-булмас шигырьләрен матбугатта бастыруны таләп итеп, редакция хезмәткәрләренең теңкәсен кырталар. Фамилияләрен әйтеп сөйлә. Кирәкми. Алайса нәрсә сөйлисең аны? Шулай да, шөкер, бүген үк язучылар, монда әйткән фамилияләр дә бик җитә бүгенге көнгә. Шулай да, шөкер, бүген үк Язучылар берлегенә тәкъдим итеп булырдай каләм ияләре сирәк булса да очраштырып, Казан утларының яңа исемнәр сәхифәсендә басылып тора, андыйлар Мәйдан журналында да, Мәдәни җомга газетасы битләрендә дә күренгәли. Димәк, шигърият дөньясында иҗатта даими кайнап яши. Шундыйлардан мин мисалга Чиләбедә яшәп иҗат итүче Башкортстан кызы, музыкант, бар җирле халык театры артисты Оксана Ильюпны, Арча районында яшәп иҗат итүче Рәдиф Гаташның яңа музасы, Дүрт егет анасы Гөлнара, Гөлара Шәрипованы, Тәртип радиосының җитәкчесе Ризәлә Исмәгыйлованы, Кукмара кызы Фәрдилә Ярны, Балтач районы тумасы Алмаз Әхмәтгалиев белән Зөһрә Рамазановаларны, Рамазанованы, шулай ук Балтач кызлары Иделем акчарлагы яшь язучылар бәйгесенең Гран-при иясе Гөлназ Әхмәдиева белән Гөлзилә Гафурова-Фәхретдиноваларны атап китәр идем. Минем уйлавымча, Татарстан Язучылар берлеге әлеге авторларның һәркайсы белән тыгыз элемтәдә торырга, иҗади хезмәттәшлек булдырырга, әдәби секцияләрдә аларның иҗатын барлап, Татарстан китап нәшриятында шәхси шигырь җыентыкларын бастыру мәсьәләсен контрольдә тотарга яки инде финанс финанс мөмкинлекләр табып һәм авторларның каләм хакы өлешенә артык кермичә, берлекнең әле яңа гына гамәлгә куелган Язучы нәшриятында җыентыкларын бастырып чыгаруны кайгыртырга бурычлы. Шунысы да бар, татар я, э, шунысы да бар, яшь ягыннан аларның да күбесе 25-тән узган, әлегә 50-гә үк барып җитмәгән иҗатчылар. Менә шул әдәбиятка килүче яшьләрнең куш тырнаклар эчендә яшен исәпкә алганда, алга таба шагыйрьләр арасында Муса Җәлил әдәби премиясенә тәкъдим итеп булырдай кандидатлар да күренеп тормый. Инде Әдәбиятта шактый кайнаганнары исә яңа кагыйдәләр кысасында Рәмис Аймәтләр, Хәнәфи Бәдыйгиләр сыман бу бүләккә нәфесләрен сузган, киселгән. Безнең арада иҗат дөньясында кайнап та әлегәчә шәхси шигырь җыентыклары басылып чыкмаган яисә җыентыклары дөнья күреп тә әлегәчә билгесез, ә Берлегебез сафларына кабул ителмәгән яшь каләм ияләре дә байтак. Андыйлар яшь прозаиклар арасында да бар, әлбәттә. Мин исә шагыйрәләр, шагыйрәләрне телгә алып үтәр идем. Мисалга, Ләйлә Фаяз, Миләүшә Гафурова, Гүзәлә, Ландыш Равилова, Гөлназ Газизова, Энҗе Хөсәенова, Лилия, Ләйлә Хәбибуллина, Гөлназ Нуриева, хәтта Эльмира Җәлилова, Резедә Зәйни кебек урта буын талант ияләребез дә берлеккә алынмаган дип беләм. Кайсыларының әлегәчә хәтта шәхси җыентыклары да юк. Инде Талантлы урта буын шагыйрәләреннән Луиза Янсуар, Йолдыз Миңнуллиналарның да поэтик иҗатларын колачлаучы яңа шәхси җыентыкларын тизрәк кулга алып укыйсы килә. Дөрес, бу мәсьәләдә күп нәрсә авторларның үз ихтыярларыннан да тора торгандыр. Татарстан китап нәшрияты исә соңгы елларда Кайбер яшь һәм бик үк яшь саналмаган каләм ияләренең брошюра сыман кечкенә һәм уңайлы форматтагы китапчыкларын чыгарып, укучыларыбызга очсыз бәядән яңа буын поэзиясе белән танышу форсаты тудырып сөендерде. Шул ук вакытта яшь буынның өметле иҗатчылары белән бер казанга иҗат потенциаллары Сай булган графоманнарны да, соңгы елларда шәхси китапларын чыгара алмыйча гаҗиз булган берлек ияләрен дә берләштереп, әдәбиятның туганнар каберлеген булдыру эшен дә гамәлгә ашырып килә. Соңгысы белән шәхсән мин һич килешә алмыйм. Әйе, нәшрият үз чиратында җыелып яткан кулъязмалардан котылып, авторларга игелек эшлибез дип уйлыйдыр. Әмма хаклары берешәр мең сумга якын яки аннан да кыйммәтрәк торучы бу антология сыман кирпечләргә шигырь сөюче ярты Шигырь, шигырь сөюче ярлы халыкның ихтыяҗы була аламы соң? Минемчә, андый китапларны авторларның күбесе хәтта үзләре дә яратмаячак һәм сатып алмаячак. Беренчедән, ул бик калын һәм кыйммәт, икенчедән исә, шәхси үзеңнеке булмаган китапны автограф куеп кешегә бүләк итүе дә уңайсыз. Дөрес, мондый форматтагы китапларның да тарихта уңай мисаллары бар. Мәсәлән, Мөхәммәт Мирза рәислек иткән чорда Язучылар берлеге нәшер итүгә ирешкән Ак юл, соңрак Рафис Корбан чорында чыккан Дәвам, шулай ук университетның берләшмәләре төзегән Әллүки, Илһам җыентыклары җыйнак һәм зәвыклы аерым бер буынның иҗат җимешләре булып дөнья күргән иде. Өстәрәк әйткәнемчә, бүген әдәбиятка килә дип авыз тутырып сөйләрлек яшь буын хәзер Әллүки түгәрәгенә йөрештерүче берничә егет-кызны исәпләмәгәндә, офык сызыгында бик күренми. Булган чаклысы да, нигездә, Казан артыннан, Биектау, Арча, Әтнә, Балтач, Кукмара, Саба якларыннан гына калкып чыгарга мөмкин сыман. Бүген инде Ырынбур якларыннан яңа Җәлилләр, Тамбов өлкәләреннән яңа Такташлар, Башкортстаннан яңа Фатих Кәримнәр чыгачак дип хыяллану да, Татарстанның байтак районнарына да өмет баглау, Кәримнәр чыга дип хыяллану түгел, Татарстанның байтак районнарына да өмет баглау урынсыз һәм моның сәбәпләре мәгълүм. Аның каруы, матбугатта ара-тирә рус телендә иҗат итүче кайбер милләттәшләребезнең шигъри үрнәкләре татар шагыйрьләренең тәрҗемәләрендә дөнья күрү тенденция күзәтелә. Дөресен әйткәндә, илдәге вазгыять хәзергәчә дәвам итә калса, татар әдәбиятына әүвәл тәрҗемә иҗатка калу, ә тагын берничә буын алшынгач, гомумән милләт буларак урыс арасында эреп югалу куркынычы яный. Һәм бу мәсьәлә бүген бүгенге татар әдәбият әдипләренең дә, түрәләрнең дә хәл итәсе көнүзәк мәсьәләсе булып тора. Әлеге процессны телне саклау һәм үстерү комиссияләре генә берничек тә хәл итеп бетерә алмый. Күпмедер вакытта котылгысыз үлемне чигереп, кичектереп, проблеманы чаршау артына качыра гына. Инде төп өлкә, төп өлешкә күчәргә: узган әдәби ел йомгакларыннан алып бүгенгесенә кадәр матбугатта басылган авторларны барларга, кимендә исемнәрен атап узарга вакыттыр. Соңгы елларда безне әдәбиятның төрле кереш өлеш кенә иде әле, әйе. Соңгы елларда безнең безне әдәбиятның төрле жанрларда иҗат итүе, шул ук вакытта поэзиягә тугрылыклыгы белән Гөлүсә Батталова каләме сөендереп тора. Аның иҗатына хатын-кызлар нәфислеге дә, аналар кайгыртучанлыгы да, ирләрчә ил-көн гамен сизгер тоемлап иҗатында чагылдыра бару да, үз хисләрен, сүзләрен сөекле халкына җиткереп тора белү дә хас. Узган елның март санында аның ил, ватан, милләт гаме белән сугарылган Минем мин үзем дә уллар үстерәм шигъри бәйләме дөнья күрде. Китап нәшриятында озак еллар эшләп киткән, берара Казан утлары журналының поэзия бүлеген җитәкләп алган Фирүзә Җамалетдинованың Килә тын сукмактан үтәсем шигъри бәйләме басылды. Шәхсән мин аның поэзиясен укыганда берникадәр зарлы тондагы хискә бирелгән тавышының чыңлавын колагымда ишетеп торган төсле булам. Шулай ук Илсөя Илсөя Риксанованың Көтәм көн туганын шигырьләр бәйләме, шул шигырьләре арасыннан аның табигать фасыллары белән чагыштырып, кызына багышлап язган җирсүле, җылы лирикасы аеруча күңелгә ятты. Сания Әхмәтҗанованың апрель санында Тукайга, шулай ук ил-көннең бүгенге вәзгыятенә нисбәтле Гел сөенче көтәм шигырь бәйләме дөнья күрде. Ул 2022 елны да апрель санын Исән исән көе исемлектән төшми циклы белән ачып, бар без без бар әле дип оран салды. Әйе, шөкер, ил-көн, милләт гамен тирән тоючы, ирләрчә фикер йөртә алырдай батыр йөрәкле дә, хатын-кызларча, аналарча ихлас, самими да була белгән шагыйрәләребез бар һәм күп әле безнең. Ихлас, эчкерсез, хатын-кызларча мәхәббәт лирикалары белән дә укучыларыбызны лирикалары белән укучыларыбызны Гөлнара Сабирова, Ләйлә Фаяз, Оксана Ильюп, Халисә Ширмән, Гөлнара һәм Эльмира Җәлиловаларыбыз да, поэзиядә ялгызлыктан моңлану дулкыннарын тибрәндерүче Шәмсия Җиһангирова, Әлфия Ситдиковаларыбыз да, лирика вә публицистик шигырьләр белән генә чикләнмичә, замана такмакларын да үтеңне сытарлык үтемле язучы Нәҗибә Сафинабыз да. Фәүзия Солтан, Рәсимә Гарифуллина, Гөлнур Айзат, Зинаида Захарова, Энҗе Сафина кебек шагыйрәләребез дә, әдәбият мәйданыннан шактый озак вакыт югалып торган Гөлназ Гарипова-Дениз, Гөлнур Корбанова, Фәүзия Исмәгыйлова, Флюра Низамова да бар. Сирень Якупова, Дания Нәгыйм, Ләйсән Фәтхи, Лениза Галиеваларның да узган ел фәлсәфи эчтәлекле матур шәлкемнәре дөнья күрде. Кайбер шагыйрьләрнең иҗатына аерым тукталырга да рөхсәт иттегез. Мисалга, Луиза Янсуар иҗаты үзенең тирән лиризмы, мифологик, символик образлары, кешелеккә мәхәббәт белән сугарылган тирән фәлсәфәгә корылучы, шул ук вакытта татар поэзиясен төрләндереп, дөньяга татар күңелле христиан баласының карашы өртелүче, кайчакны күзгә бераз төтен җибәреп алуы белән дә үзенчәлекле. Өртелүе һәм үзенчәлекле. 2022 ел азагында ул сүзләрен ул сүзләрен җылы сөткә манган булса, узган ел шәмнәр шәмнәргә ут элде, бәхет кошын Һомайны эзләде. Бүгенге татар поэзиясе күгендә бер-берсен кабатламаган өч йолдыз булып өч Лилия дә балкый әле. Шуларның аеруча якты балкучысы үзенең генә үзенең генә дә әсәрләре балкучысының үзенең генә дә әсәрләре журналыбыз битләрендә елына өчләтә ешлык белән басылучы Лилия Гыйбадуллина. Гомумән, соңгы еллар татар поэзиясе, татар әдәбияты елъязмасында аның исеме беренче урында тора. Күз генә тимәсен, ул хәтта кайберәүләрнең күзләрен дә камаштыра дияр идем мин. Әлбәттә, Лилияне генә түгел, һәммәбезне дә активлаштырып, иҗат потенциалын ачуда зур йогынты ясаган өчен әдәби әсәрләр бәйгесенә Әлеге бәйгене гамәлгә куйган республикабыз каршындагы Татарстан да яшәүче халыкларның телләрне саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясенә, аның рәисенә зур рәхмәт. Лилия Гыйбадуллина әлеге бәйгенең тәүгесендә катнашып, берьюлы дүрт номинациядә җиңүгә иреште һәм 2022 нче елның ел дәвамында Казан утлары журналы битләрендә башкалардан ешрак басылу форсатына ия булды. Шул нисбәттән аның Иңнәремдә көн талпынып куйды шигырьләр шәлкемендә беренче, икенче урыннарга лаек булган әсәрләре, журналның юбилей санында тышлык өчен махсус язылган Ут сагында шигыре һәм Гали Рәхимнең Тууына 130 ел тулу уңаеннан шулай ук әдәби бәйге җиңүчесе булган поэмасы Гали Рәхим дөнья күрде. Әлбәттә, 2021 елда 12 битлек булып бастырылган Дәвам шигырьләр циклыннан соң аның журналда кабаттан бу дәрәҗәдә активлыгы кайбер әһле каләм ияләренең эчләрен дә пошырып куйгандыр. Ләкин бәйге тарафыннан бирелгән фатиха аның моңа лаек булуын ассызыклады. Ә инде тагын бер әдәби бәйгенең җимеше 2023 нче елның унберенче санында дөнья күргән Татар нефте шигъри циклы белән беренче карашка производство темасы булган юнәлешне дә милләт, ил, Ватан гаменә бора белү аша Лилиябез кабат сокландырды. Туфрак өсләп ак кылганнар ага, Туфрак аслап кара җыр ага, Татар үзе, татар сүзе сыйган, сыйсын, Татар нефте сыйган дөньяга, диеп ул Милләт хакын хаклый һәм поэмага тиң әлеге циклны җилпеп кенә узган заман җиле әйләнә дә кайта кай ара җир күчәре һаман шыгыр-шыгыр татар нефте кирәк дөньяга дип йомгаклый. Башкортстанда яшәп иҗат итүче Лилия Сәгыйдуллина исә узган ел Казан утларының гыйнвар санында алсуланып янә кояш чыга исемле башлам белән дөнья күрде. Аның шигырьләр бәйләме дә байтак авторларныкы кебек үк нигездә табигать, пейзаж лирикасы, Ана образына мөрәҗәгать итү, җирсү, авылны балаларча сагыну, һәрбер таңда калкып таңга мин матурлык җыям җанга ише соклану хисләре соңгы елларда шигъри лейтмотивларда ешрак ешаеп киткән кешелеккә мөрәҗәгать итү, милләтне, телне саклауга юнәлдерелгән яки аның бетүенә ачынып язылган публицистик рухлы шигырьләр белән өртелгән. Татар булып туу гына җитми, һәр көн яңа дәлил сорала, бабам татар дисең, фидакарьлек, оныклар ни дип тын ала, дип һәммәбезгә дә кагылучы сорауны бирә автор. Ватансызлык атлы шигъри Ватансызлык атлы икенче бер шигырендә исә ул һәр строфа саен әлеге төшенчәнең ни аңлатучы ни аңлатуы хакында сорау куеп, Үзе үк җавапларын яудыра. Илең өчен оялу, хакимиятнең нәҗесенә җаның-тәнең буялу, туктаусыз ялган ашау, коллыгыңны аңламау, гамьсезлеккә табыну, Гаделлеккә түзмәү, килмешәк булып чарасыз чит җирдән ватан эзләү, үксезлегеңә үксезлегеңнән үксү, туган җиреңдә яшәп тә үз ватаныңны җирсү, тарихларда югалу дип рифмалашкан юллар аша санап китә һәм яңа чор дип өмет яңа чор дип өметләнсәк, дежавю да дежавю дип французчалатып, үз фикерен йомгаклап, чорыбызга нәтиҗәсен дә чыгара. Галиҗәнап шигърият хакында уйлануда, уйлануында да үзенең һаман да шул авырткан җиребез, туган тел мәсьәләсен кабыргасы белән куеп, минем шигырьләргә чират җитәр дигән өмет миндә юк икән, бүген теллеләргә кирәкмимен, телсез иртәгәдән ни көтәм дип, күпләрнең күңел сызлавы һәм әдәби лейтмотивына әверелгән юлларны да яза Лилия Сәгыйдуллина. Яңа Чишмә тумасы, мәсьәләләр остасы Лилия Фәттахова да көн кадагына сугып язылган актуаль иҗаты белән сокландыра. 2022 ел азагында аның Вакыт күк тарала хәятның өннәре исемле шигырь бәйләме дөнья күргән булса, быелның март санында Шагыйрь бары юлчы дигән яңа шәлкеме басылып чыкты. Биредә ул олыгаю турында фәлсәфи уйланулар белән бүлешә, һәр адымда хәят җәйрәп ята дип, үзе күргән, тойган матурлыкларны безгә дә тасвирлый, ил-ватан язмышы турында борчылып, шигърияте аша гаделсезлекләрне дә фаш итә. Сүз уңаеннан, узган ел Казан утларында икенче бер мәсәлче, хайваннар дөньясы аркылы кешелек дөньясының социаль катлауларын оста чагылдыручы Закир Әкбәров иҗаты да дөнья күрде. 2 ел йомгагы 2 ел йомгагы араларында әле тагын Равил Фәйзуллин, Айрат Суфиянов, Рәлиф Шәрипов, Данис Хәйруллин, Рәмис Аймәт, Ленар Шәех, Рифат Сәлах, Фәнил Гыйләҗев, шулай ук Фәрит Габдрәхим, Вазыйх Фатыйхов, Фәнәвиз Дәүләтбаев, Роберт Сәлахиев, Илһам Ногманов, Зөфәр Дәүләтов шигырьләре дә дөнья күрде. Башкортстан Язучылар берлегенең татар теле язучылар, татар теле язучылар бүлеге җитәкчесе Руслан Сөләймановның Без мең үлеп мең терелгән милләт шәлкеме басылды. Әлмәт Язучылар берлеге рәисе, прозаик Хаҗи Рифат Шах, Рифкать Шаһиевның Гамәл дәфтәремне тикшерәмен исемле дини-фәлсәфи эчтәлекле шәлкеме чыкты. Тагы бер рецидивист хаҗи, республиканың Габдулла Тукай исемендәге бүләгенең өр-яңа лауреаты Ләбиб Леронның исә ятим сабый булып елавын да укыдык. Шигъри юллар аша аның белән хаҗ сәфәрләрендә дә булып кайттык. Булат Ибраһим белән дә шофер абзыйны тыйнак юллардан ил машинасын бик кумаска да өйрәт өндәдек, бик кумаска өндәдек. Рәшит Бәшәр белән бергә кыйтгалардан килүче көегесен исен дә иснәдек. Татарстан Республикасы Президенты әле рәис дәрәҗәсенә ирешкәнче аның кулыннан Татарстанның халык шагыйре исемен алырга җитешкән Газинур Морат белән дә бергә элгәрләребезчә чырак тотып якты эзләдек. Сүз уңаеннан, дүртьюллыклар остасы 90 нчы еллар башында Ирек мәйданында гөр шаулаткан шагыйребез дә бу юлы Фәйзуллин йөзгән вә язган Казансудай ук озын итә алмаса да, шактый үзенә күрә озын, күләмле һәм Рифат Сәлахчарак, Рифат Җамалчарак рухтагы Аппагым шигыре белән сискәндереп куйды. Кыл урталай бүлеп ашарбыз бер, оҗмахларга кертер алманы. Сиксәндә дә сөюнамә язган Гаташ хәлен мин дә аңладым, дип гаҗизләнә. Бер сөюең мең савапка торыр, сөя алсаң, җуеп башыңны. Бәхет чиксәң, татлы газаптан, дип, үзенә айнымас шыр диваналык юрап, утлар янып ятуы хакында хәбәр сала. Зиннур Регламент чыкты тагы. Әйе, ничек инде Зиннур Мансуров дигән исемне әйтергә генә җыенам әле. Бу өлешен кыскарт. Тагы ничә минут кирәк? Әйдә, сөйләсен инде. Матур сөйләде. Сүз әйтмәячәк барыбер. Зиннур Мансуровның исә Зиннур Мансуровның исә иҗат җимешләре узган ел традицион рәвештә Казан утлары журналының җиденче санында Каршылыклы хисләр карулаша шигъри шәлкеме буларак дөнья күрде. Аксакалыбыз шул шәлкемнең тәүге шигырендә җирле халыкларның ана телләре юкка чыгарылуын Кызыл китапка кертелгән Амур юлбарысының язмышы белән параллель куеп чагыштыра. Мәмләкәтнең бәгъзе милләтләрен кемдер таркатканда өлешләп, олылыкны, олылыклы заттай юлбарысны үстерәбез яшьтән өф-өфләп, ди ул һәм әлеге чагыштырудан Язык тулы җирдә булып тора монафикча гамәл кылуда, дип нәтиҗә чыгара. Соңыннан исә читтән генә күзләп, гарьле килеш елмаерга базды Акбүре, дип сүзен йомгаклый. Кызганыч ки, дәүләт дәрәҗәсендә гамәлгә ашырылмагач, көндәлек кулланышта ихтыяҗ тудырылмагач, безнең телебез дә Амур юлбарысы сыман саклауга һәм үстерүгә, шул эшне гамәлгә ашыру өчен комиссияләр булдыруга мохтаҗ. Тик ни кызганыч, милләт ул Амур юлбарысы түгел. Мәктәптән, балалар бакчаларыннан куып чыгарылган тел ата-аналар энтузиазмы һәм тел комиссияләре ярдәмендә генә тулы канлы булып яшәүгә ирешә алмый. Ә шагыйрь шыгырә исә һәммәсе менә шул көнүзәк мәсьәләне үзенең төп темасы итеп ачына, ярсый, чишелеш юлларын эзли, милли фаҗигабез буларак таный. Әйе, бу темага күпләр, бик күпләр үзләренең гражданлык лирикасын багышлый, фәлсәфәсен кора, трибун шигырьләр иҗат итә, хәтта әдәбиятта дидактик алымнарга алымнарны кайтарып, укучыларны да укучыларыннан тел белүне таләп итеп, ярсый, акыл өйрәтә. Зиннур Мөҗиповичның шигырьләре исә, нигездә, фәлсәфи башлангычлы лирика. Аларга, гадәттә, мәсәл жанрындагы сыман мантыйкый нәтиҗә чыгару, фикерне йомгаклау, Сөйләнгән сүзнең морален табу омтылышы хас. Мисалга, Уйга батырган бәхет шигырендә ул маңкорт кавем язган яңа тарих, үткәннәрне бозу лабаса дип нәтиҗә чыгара һәм сүзен Берәр түрә илгә яңа бәхет теләгәндә, өнсез Берәр түрә илгә яңа бәхет теләгәндә, өнсез каламын дип йомгаклый. Хәтәр афәт шигырендә рифмалаштыру һәм бер хәрефен алмаштыру юлы белән тотрыклы фразага яңа мәгънә сала, Безгә чиксез зыян сала хаҗәт чак Безгә чиксез зыян сала хаҗәт чакта мән юклык, Тәмләп кенә барча милләт җанын кыяр мән кортлык, ди ул. Ике яклы чынлык, идарә итү билгесе кебек сигезьюллык шигырьләрендә исә строфаны бер-берсенә уңышлы капма-каршы кую юлы аша чыгарылмалар таба. Хәер, Зиннур Мөҗипович Тукай белән әңгәмәләрендә дә үзе белгән сораулар, үзе биргән сорауларга Тукай иҗатыннан җавап эзләп табып, нәтиҗә чыгарырга гадәтләнгән каләм иясе бит инде ул. Элгәрләргә эндәшү, шагыйрьләр рухына мөрәҗәгать итү, алар белән гәп куерту димәктән, поэзиядә бу алым шактый еш очрый һәм акыл тайпылышы буларак бәяләнми. Зиннур Мансуров үзе Тукай белән генә чикләнмичә, хәтта хәзрәти Пушкин белән дә хат алыша. Икенчеләр исә татар әдәбиятында Такташ, Җәлил, Туфан, Зөлфәт, Мөдәррис, Дәрдемәндләр белән моназара кыла. Шагыйрь Рүзәл Мөхәммәтшин да кайчандыр Дәрдемәндкә эндәшеп язылган бер шигырендә Чоры нинди, шундый шагыйре дип, чорларга, дәверләргә гомумбилгеләмә биргән иде. Шул рәвешле ул чор белән шагыйрь ихтыяҗының тыгыз бәйләнешен ассызыклады һәм, әйтергә кирәк, шагыйрьләргә үз эпохаларының елъязмачысы булу тәкъдире язылганлыгына да ишарәләде сыман. Иҗат Иҗаты чәчәк аткан большевиклар коммунизм, большевикларның коммунизм төрү, төзү идеяләре белән сугарылган дәвердә, дәвергә туры килгән дәхи гыйсьянчы шагыйребез Һади Такташ та бит, Һәрбер чирнең үзенең чире була, һәрбер чирнең була докторы, һәр дәвернең була үзенә күрә сволочы каһәр суккыры дип нәтиҗә чыгарган. Бүгенге заманның шагыйре кем дигәндә, әлбәттә, үз буындашларыбыз арасыннан мин иң талантлыларның берсе буларак Рүзәл Мөхәммәтшин исемен атап үтәр идем. Аның шигъриятендә тирән лиризм да, Такташча гыйсьянчылык та хас. Тик, кызганычка, хезмәт урыны комачаулыйдырмы, вакыт-вакыт иҗатының башка жанрларына кереп чумуы ирек бирмидерме, соңгы елларда ул шигырьләрне Берәгәйле язса да, Дәрдемәндчә гаять сирәк яза. Аның каруы еллар белән искермәслек, актуальлеген югалтмаслык әдәби үрнәкләр иҗат итә. Әлбәттә, мин аның поэзиясен журнал битләрендә ешрак күрергә теләр идем. Аның Бары Бары купты күк гөмбәзе шигырьләр шәлкеме исә 2022 нче ел азагында басылды. Анда Анда рәхәт, бәхет, анда шат авазлар камый. Кем бу шундый таныш дисәм, мин, ыштансыз сабый. Көтү кайта, көтек булып сандугачны көтәм, тиздән мыек шытар миндә, яңа сауган сөттән, ди шагыйрь, җете төсләр, җылы ихлас хисләр белән җирсеп, бала чагына кайтып. Ә сөйгәне белән гәпләшеп ул, Ядрә очкан ераклыктан бире якынайма, дидең, кавыштык. Син, минем иң үкенечсез, татлы һәм, һичшиксез, дөрес ялгышым, дип, үз насыйбына канәгатьлек хисләрен белдерә. Мөртәт атлы шигырендә лирик герой ырудышлары белән кавемдәшләрен, ырудашлары белән килешмәвен, үз сүзендә калуын белдереп болай ди: "Көтү булып калыр өченмени без Нух чорын, Һарун чорын үттек? Күрәсеңме, алар дөңгер ише ике куллап башка бәрә-бәрә, җанны туңган, җаны туңган, күзе тонган килеш кабат кереп бара мәгарәгә. Артка, якты киләчәккә, имеш, дөнья балкыш күреп шатланганда, ыруымның йөзе күләгәле. Мин беркайчан кире кайтмам анда, ди. Ә чор елъязмачысы. Син бик кызыклы сөйләшү, Нотыгым. Күпме калды? Әз генә калды, әз генә. Бер өч-дүрт инде. Тыныч, тыныч. Үз сүзең белән генә әйтеп үт әле, ни, цитатлар килмичә. Ике, ике бит, ике бит әйбер калды минем. Бетте уже, финишка чыктым. Резюме укы. Резюме. Нәрсә белән бетә? Әйбәт булса инде шигърият. Ну, төрлечә. Әле менә киләчәктә ике, бер бит ике минут тирәсе була, шуңа чамалап. Миңа дебют өчен ярый инде бүген. Юк, аның кызыклы, кызыклы. Ярар, әйтеп бетерсен инде. Әйдә, әйдә. Йокларга ирек бирми. Зәң Йокларга ирек бирми. Зәңгәр күк, так, ә чор елъязмачысы дигәннән, менә бу юллары бүгенгебезне аеруча ачык чагылдыра Рүзәлнең. Зәңгәр күк, сары сагыш, чиксезлекне ера-ера эчкәре үтә барыш, биш карыш, җиде карыш, тәшвишле төшләнүемә төшенмичә баш ватам, серкәләнер сәгатендә кан тамчысы башакта. Шулай ук мүкләк иблис чут өйрәнәмени, төймә-төймә җаннар ары күчә, ди ул. Казан утлары журналындагы поэзиянең торышын бәяләп, соңгы елларда лирикада лирика юк, милләт бетү, милләтем ише елау гына басыла диючеләр дә бар. Минемчә, 90 нчы елларда ирешелгән уңышларыбыздан да гел ваз кичәргә мәҗбүр ителү, милли мәнфәгатьләребезне җуя бару, чигенүебезне истә тоткан хәлдә, мөгаен, милләтнең күңел тибрәнешләрен сизгерлек белән чагылдыручы шагыйрь кавеменнән, әлбәттә, күмәртә күтәренке рухлы лирика көтү урынсыздыр ул. Чөнки без әле һаман да мәрхүм авторыбыз вә хезмәттәшебез, Татарстан суверенитеты референдумы хакында китап язган шагыйрь Рафик Юныс әйтмешли, җиңеләбез, әйе, чигенәбез. Тик шул ук вакытта бу төкәнмәс көрәш җиңүгәчә, бабалардан оныкларгача. Татар бае вә шагыйре Дәрдемәнд милләтебез рухи алгарыш кичергән бер чорда дәрик мәхзүн күңел, без дә бетәбез дип хәсрәтләнгән булса, бүген милләтебезгә милләтебезгә чыннан да бетү куркынычы янаган чорда исә замандашыбыз Рафис Корбан каршы төшеп, киресенчә, кемнәр анда коткы сала, бетәбез, бетмибез без, бетмибез без, көтмәгез дип, аны аңа каршы төшеп, үз-үзен вә милләтебез күңел күңелен юмалап, милли горурлык хисләрен күтәрергә омтылган җыр тексты иҗат итә һәм Татар җыры бәйгесендә Гран-прига лаек була. Күргәнебезчә, әлеге шигырь текстларының икесе дә чор белән берникадәр каршылыкка керә. Беренчесе безне уяу булырга өндәп, кисәтеп торса һәм бетүнең котылгысыз процесс булуына ишарә итсә, икенчесе боеккан күңелләрдә өмет очкыннары кабызырга талпына. Ләкин Ага. Ләкин дәрик күп мәртәбә алданган, рухи сындырылган, зыялылары һәрдаим юкка чыгарылган милләт мәдәнияте, милләте сан, милләте сансызландырылган элеккеге чорларыннан да мәнсезрәк бер дәвергә аяк, ак белән кара буталып беткән чорга аяк баскан кавемне бетмәвенә, ә аннан да бигрәк Ватанның исәнлегенә инандыруы гаҗәеп четерекле мәсьәлә. Кыскасы, милли бәйсезлеге җуйдырылган милләт әдәбиятының үзәгендә телибезме-юкмы үзбилгеләнү, милли гамьне җуймау, шанлы чорларын сагыну, якты киләчәккә омтылу мәсьәләләре төп лейтмотив булып кала бирә һәм милли вәзгыять ни дәрәҗәдә төшенке халәттә булса, шагыйрь күңеле дә шуңа бәрабәр төшенкелек халәтен кичерә. Әмма шигърияттә төшенке күңелне күтәрергә тырышып иҗат итүчеләр дә, шөкер, юк түгел. Ни генә булмасын, яшәеш дәвам итә. Яшәү, үлем, мәхәббәт, нәфрәт, ир-хатын, ата, ул, шәһәр, авыл, яшьлек, картлык, байлар, ярлылар, тәкъвалык, көферлек кебек каршылыклы мәңгелек темаларга корылган хиссият тә шигъриятнең аерылгысыз өлеше булып илһамландырып тора һәм милли чынбарлыгыбызга үз лирик төсмерләрен өсти. Шагыйрь ул, мөгаен, нәкъ Такташ әйткән чор чирләрен ачык чагылдыручы елъязмачы, сволочьларын үз иҗаты аша гәүдәләндереп әдәбият тарихына теркәүче доктор ролендәдер дә, рольләрендәгеләрнең дә берсе булып торырга тиештер сыман. Тукаебызның театрга карата милләтемнең үз сурәтен үзенә күрсәтик, тәмам күзе ачылсын, дүрт аягына карасын, дүрт ягына карасын, гакылын җыйсын дигәне сыман, әдәбият сәнгатьнең башлангычы булган шигырь бетте соңгы ни? Бетте. Әдәбият сәнгатьнең башлангычы булган шигърият тә бу миссияне гел дә читләтеп уза алмый һәм чорның һәр чорның шагыйрьләре үз иҗатларында лакмус кәгазе сыман үзләре яшәгән дәвер киселешен чагылдыра, чөнки чор үзенчәлекләре аша тәэсирләндереп иҗатына йогынты ясый. Билгеле бер дәвер кисемтәсе шагыйрь каләменең тел стиленә, образлары, метафоралары чагыштыруларына гына түгел, ә гомумән рухи халәтенә, фикерләү рәвешенә һәм күңел торышына турыдан-туры бәйле. Ә шагыйрь күңеле ул нигездә милләтнең уй-ниятләре, өмет-хыялларының гомумчагылышы. Чөнки шагыйрьнең хәтта шәхси күңел борчулары да милләт бәгыренә тоташа. Моны аңлау өчен әллә ни ерак итеп карамыйча, 90нчы елларда һәм яңа гасыр башында соңгы дәвердә иҗат ителгән әдәби әсәрләрне үзара чагыштыру да җитә торгандыр. Әлбәттә, гамьле кеше әдәбияттагы бу үзгәрешләрне ил җитәкчелегендәге алмашу һәм иҗтимагый-сәяси вәзгыятьтәге борылышлар аша да, хәтта кайбер шагыйрьләрнең иҗатын, язылган шигырьләрен чорларга бүлеп карап та анализларга күзәтә ала, анализлый күзәтә ала. Чөнки һәр шагыйрь ул асылда билгеле бер дәрәҗәдә үзе яшәгән дәвернең елъязмачысы, ә иҗаты әлеге чорга, аның вәзгыятенә мөнәсәбәте, рефлексиясе. Дөрес, соңгы җөмләм. Дөрес, соңгы бит түгел, соңгы җөмләләр. Дөрес, иҗат кешесенең үз чор үзенчәлекләрен аз чагылдырган, күбрәк шәхси уй-хисләренә, мәңгелек темаларга багышланган күңел, мәхәббәт лирикасы да, дини яки фәлсәфи юнәлештәге шигырьләре дә, конкрет очракларга нисбәтле юмор сатирасы да була. Риваятьләргә, борынгы тарихларга илтеп тоташтыручы романтик әсәрләре дә языла. Тик гомумән алганда, аларның һәркайсына аз гына булса да үз чорының тузаны йокмыйча кала алмый. Чөнки нигездә һәр шагыйрьне шагыйрь буларак ил-көнгә, җәмгыятьтәге вәзгыятькә, үз үз милләтенең күңел халәтенә бәйләүче гражданлык лирикасы, милли гаме билгели. Оста каләм әһелләренең әлеге гражданлык лирикасы кайчакны күңел лирикасыннан аерып ала торган да түгел. Ул бердәй тукыма булып, теләсә кайсы темага иҗат ителгән поэтик әсәренә үрелеп, ялганып китүчән була һәм лирик геройның лейтмотивын билгеләп, авторның талант югарылыгын күрсәтә. Шагыйрь ул Марат Кәбиров поэмасында язылганча, гел гадәттән тыш хәлдә яши. Сүземне тәмамлап, шуны әйтәм. Минемчә, минемчә, безнең буын чор шагыйрьләренең дә иҗатлары, мөгаен, әдәбият галимнәре, тәнкыйтьчеләр тарафыннан өйрәнелер, рецензияләнелер, анализланылыр, бәяләнелер вакыт җиткәндер. Бүгенге әдәби барышны чагылдыручы тәфсилле мәкаләләр, китап күзәтүләре, әдәби рецензияләргә кытлык булмасын иде. Шөкер, бу юнәлешкә дә тел комиссиясе аерым номинация булдырып, күңелне җылыта. Игътибарыгыз өчен һәм түземлегегез өчен зур рәхмәт. Син, син әле бетерәмичә интегәсең икән. Молодец, молодец. Башкалар да бар. Бу Казан утлары исәп булачак бу мәкалә. Алып баручы менә сез вазифаны үтәгез. Кадерле, кадерле җәмәгать, кадерле җәмәгать. Без поэзия дигәнне ничек ул күтәрәсең? Әйе, безнең поэзия, шигърият инде ул татар әдәбиятын әйдәүче жанр, шуңа күрә без Фәнил Гыйләҗевичны гафу итәрбез. Ул 1 минут регламенттан чыкты, 10 минут. Фәнил, сорау бар, менә терминология бар, постколониаль әдәбият диләр, постколониаль поэзия. Бу безнең татар шигърияте нинди нигә керәсең? Мин бит Ничек дип әйтим? Мин аңлый алмадым. Нәрсә ул? Нәрсә? Ул Мин милләт бит, бетә, милләт бетә, милләт бетә. Фән Яңадан укыды. Фәнни исемем исемем Фәнил булса да, фән өлкәсе кешесе түгел. Бу сорауны фән өлкәсе кешеләренә бирергә кирәк. Мин бүгенге әдәбиятта нинди темалар язылганын, нәрсәләр язылганын якынча сезгә таныштырып кына үттем. Ярар, чыккач Саниядән сорарбыз. Сорау бар әйе. Әйт. Сорау бик әле. Сорау. Менә мин докладны тыңладым да, ул анда әйтә. Шагыйрь ул ди, заман заманның ел язмачысы ди. Ел язмачысы. Һәр заманның үз Әйе, ел ни чагылдыручы Галим булырга мөмкин. Мин мәсәлән үзем шагыйрьне замананың моторикасы дип аңлыйм. Ул ел язмачысы галим булырга мөмкин. Ну, син чыгыш ясаганда шулай дип сөйләрсең, шулай дип кабул итәбез. Мин менә шулай күрдем, шулай яздым. Ә менә постколониалны аңламыйм. Постколониаль түгел, инде тулы колониал әдәбиятның үзендә. Так, җәмәгать, Фәнил, Фәнил, сиңа рәхмәт. Әгәр дә Фәнил Гыйләҗев чыгышына карата уйларыгыз туган булса, аны җыелышыбызның икенче өлешендә, ягъни докладлар буенча фикер алышуда әйтерсез дип уйлыйм. Әйдәгез без регламентны саклыйк. Кемнәргәдер катырак кагылган булсам, үпкәләп рәнҗеп калмагыз. Фәнил, рәхмәт, рәхмәт. Ә хәзер, ә хәзер әдәбиятыбызның авыр артиллериясенә, ягъни проза буенча әзерләнгән докладка күчәбез. Сүз 2023 елгы проза әсәрләренә күзәтү өчен Казан дәүләт федераль университетының Алабуга институты татар филологиясе кафедрасы доценты, филология фәннәре кандидаты, әдәбият галиме, тәнкыйтьче Гомәр Даутовка бирелә. Кадерле каләмдәшләр, без җыелышыбызның барышында кул күтәреп регламентны расладык. Шуңа күрә докладлар өчен 30 минут вакыт бирелде. Шуңа күрә регламентны сакласак иде. Төп саклаучы үзегез бит. Гомәр, рәхмәт. Без бит сезгә ошый дип белдек. Менә ул тавышны без тыңлаучылар тыңламасын өчен бозар өчен куелган. Кирәкми, тавышыгызны болай да ишетәбез. Фикер булса ишетелә ул. Хәзер булыр. Хөрмәтле җәмәгать, минем дөресен әйткәндә студентлар каршында, укытучылар каршында чыгыш ясаган бар. Ләкин мондый мөхтәбәр аудитория каршына беренче чыгып басам. Чын мәгънәсендә мөхтәбәр, чөнки тарихның ничәмә-ничә гасыр дәвамында бөтен төрки халыклар әдәбиятын әйдәп баручы язучылар оешмасы. Язучылар. Микрофон кирәкме? Сүзне нәрсәдән башлыйм? Мин бик кыска тотам. Мин бик кыска. 2023 ел Казан утлары журналы уку дәверендә миндә ике фикер формалашты. Беренчесе, бездә язучы күп, укучы юк. Икенчесе, безгә я язу рәвешен, я язу форматын үзгәртергә кирәк. Һәм былай дип уйлаучы мин генә түгел. Менә мәсәлән, мин монда Эльмира Җәлилова яза. Минем соңгы 5 елда татарның бүгенге көн прозасын укыганым булмады. Дөресрәге болай. Укый башлыйм да, ясалмалылык тешкә сылашып ташлыйм. Әллә нинди шәп халык без, татарлар. Ак калфаклы, биш вакыт намазлы, аракы эчми, сүгенми һәм бернинди хилафлык та кылмый торган. Китапларда. Ә урамга чыккач шул фәрештәләрне таба алмый иза чигәм. Бу, кабатлап әйтәм, шагыйрә Эльмира Җәлилова. Проза турында. Икенче фикер, форматны үзгәртү дигәндә. Мәйдан журналының 24-3 санда Рузилә Мөхәммәтова, гафу итегез, Рузилә Мөхәммәтова Айгөл Әхмәтгалиева биргән интервьюсында шулай ук. Балаларны укытыр өчен безгә татарча комикслар кирәк. Ягъни татарча комикслар нәрсә? Кыскалыкта, кыска формада бирергә тырышу. Ничек тә укытырга кирәк. Укытырга кирәк. Бездә, бездә хәтта ки Комикс укымас өчен уйлап табылган әйбер бит. Бездә хәтта ки язганнарны язучылар үзләре дә укып бара алмыйлар. Укып бармыйлар. Студентларга көн хәзерге, хәзер моннан башка тагын бер әйберне әйтеп үтим әле. Мин ике форматта уйлаган идем яз чыгышымда. Фәнил кебек матур, чын мәгънәсендә. Анда барсы да бар. Самими балачакка кайтуда, гуманистик фикерләр дә һәм башкалар да. Икенчесе менә шулай фикерләр. Бу үзенә күрә мысли вслух. Бусы кереш булды инде. Кереш булды. Бездә тәнкыйть әйтә башласаң, шундук бугаздан алалар. Нигә үзең язып күрсәтмисең соң? Нигә үзең язмыйсың соң әйбәтрәк итеп дип. Яшь буынга акыл бирә башласаң шулай ди бит. Если ты такой умный, почему ты не богатый? Монда да шулай. Әз генә әйтә башласаң, үзең язып күрсәт. Гомәр, зарланма син, тәнкыйтьле дә бар. Хәзер тәнкыйтьле дә булыр, чөнки чөнки тәнкыйтьләргә була, тәнкыйть фикерен әйтергә була. Айдар абый Хәлимнең шалтыратып ачулануына да түзәргә була. Фәүзия апа Бәйрәмованың сексуаль маньяк дип атавына да түзәргә була. Мувахит Имамов мәдәни җомгага юлны ябып куйса, фикерне җиткерә алмыйсың, үзеңдә кала сүнә. Монда чыккач та тәнкыйтьләр дип кенә әнә шунда ук тизрәк куалар. Шуңа күрә монысын да әйтәм. Тәнкыйтьләсәң дә ярар. Тәнкыйтьләгәнче мактыйсы да килә башта. Бүгенге прозада, бүгенге прозада ике алтын багана бар дип йөри иде. Равил Сабыр һәм Зөлфәт Хәким. 23 елгы журналны уку дәверендә өченчесен ачтым. Фирдүс Гыймалтдинов. Тарихи романнар дүртәү чыккан. Дүртәү чыккан. Рабит Батулланыкы, Марат Әмирханныкы, Фирдүс Гыймалтдиновныкы һәм тагын кем соң әле? Кыскасы дүрт әсәр. Юк, аныкы тарихи роман түгел. Ул башка. Аңа хәзер махсус тукталырмын. Кемне төшереп калдырдым, теркәп тә барган идем. Яхшы. Ну, Фирдүс Гыймалтдиновка тукталып шуны әйтәсе килә. Хатип ага, Хатип ага Миңнегулов сүзләрен әйткәндә, студент вакытта ул безне шулай өйрәтте. Татарны татар иткән Алтын Урда дәүләте дип. Менә шул Алтын Урда дәүләтен иң югары үсешкә ирешкән чорда идарә иткән ханы турындагы Үзбәк хан романын укый башлагач, инде Егинның Рөстәм Вәлиуллин тәрҗемәсендә шул ук исемдәге әсәреннән соң бу хан турында тагын нинди яңа сүз әйтеп булыр микән, бүтән тема беткәнмени соң дигәнрәк уйлар килгән иде. Ялгышканымны бик тиз аңладым. Күкрәк гөрләп утырган дөньяда беркемнән дә, бер нәрсәдән дә курыкмыйча, хәтта шәһәрләрен саклау өчен таш диварлар кырмыны да кирәксенмичә яшәгән, ул вакыт геополитикасында төп урынны алып торган Алтын Урда дәүләте таркалып юкка чыккан. Калаларның урыны да калмаган. Хәтта исеме дә рәсми тарихта тискәре бәя алган. Ни өчен шулай? Нәрсә, нинди сәбәпләр китергән мондый фаҗиягә? Бу сораулар мине студент вакыттан алып бүгенге көнгә кадәр тынгы бирми. Бу хакта укыганда да, аннан соң да Миркасыйм абый Госманов, Искәндәр абый Гыйләҗев, Җәүдәт Миңнуллин кебек тарихчы галимнәрдән сорап аптыратканым, ләкин канәгатьләнерлек җавап алганым булмады. Тарихи темага язучы әдипләребез һәрвакыт татар бит инде ул, дуслык булмаган, бер-берсе белән сугышып ятканнар дигән сүздән ары китә алганнарын хәтерләмим. Татарның тәнкыйть яратмавыдан безнең ул тар күңеллелектән түгел. Ул менталитет шулай безнең. Без һәрвакыт авылда кебек күршенең капкасы синнән биегрәк икән, синеке дә аннан биегрәк булырга тиеш дип яшәүчеләр. Үзбәк хан романы әлбәттә бу сорауларга тулысынча җавап бирә алмый. Әмма анда Алтын Урда дәүләте үзенең бөтен каршылыклары белән тасвирланган. Автор ул чорда барган тарихи процессларга бүгенге политтехнологияләр күзлегеннән чыгып бәя бирергә тырышкан. Дәүләт һәлакәтенең сәбәпчесе булып объектив тарих процесслар плюс шул чор иҗтимагый, сәяси, дини һәм әхлаки факторлар җыелмасы булган аерым шәхесләр эшчәнлеге икәнлеген күпмедер дәрәҗәдә ача алган. Шагыйрь әйтмешли, без ким түгел җирдә һичкемнән. Татар дәүләтләренә дә сарай интригалары, хатын-кыз мәкре, хакими, хакимияткә омтылыш һич тә чит булмаган. Романның көче исә шул факторларның ролен бүгенге укучы аңлаган җирлектә бирүдә. Бүгенге стандартлар, бүгенге төшенчәләр аркылы бирүдә романның көче. Күп кенә тарихи әсәрләрдә татар хакимнәре арасында конфликтларның башланып китүен шәхси амбицияләргә, материаль байлыкка кызыгуга нигезләнеп аңлатудан аермалы буларак, Фирдүс Гыймалтдинов ханлыкның ролен, аерым шәхесләрнең омтылыш һәм эш-хәрәкәтләрен субъективизмга гына кайтарып калдырмый, читтән йогынты ясардай объектив сәбәпләрне дә таяныч итәргә тырыша. Бердәм булмаганнар, байлыкка сатылганнар дип бабаларыбызны сүгү рәхәт ул. Без аларны тәнкыйтьләү яктылыгында үзебезне гаять тә акыллы күреп кинәнәбез генә. Ләкин иблис бар. Аның иң көчле котырту коралларыннан берсе булган хакимияткә омтылыш бар. Әнә шул омтылышның нинди дәһшәт икәнлеген Гыйльметдинов сарайдагы йогынты көчен югалтмас өчен үз улын үтергән Тайдула мисалында бик уңышлы күрсәтә алган. Миңа калса, идарәгә итү, идарә итүгә омтылышның мондый кликник тайпылышка барып җитүнең тирән психик асылы да ачылган. Чөнки Тайдулла корсак туклыгы өчен ислам динен кабул итсә дә, күңелендә христиан динен һәм яшереп кенә аның билгесе булган хачны саклый. Психологлар телендә раздвоение личности дип йөртелгән мондый авыру әнә шундый аяныч нәтиҗәләргә китерә. Тайдулланың капма-каршысы булган табигате белән сәламәт Җанбыл исә, хакимият дигән афәтнең агулы сулышын күтәрә алмый, гайре табигый яшәеш аны һәм физик, һәм рухи яктан сүндерә, изә, бетерә. Шуңа күрә ул мөмкинлек тууга бик теләп сәяси уеннан китә, тик кызганыч, аның инде ялтыравык тормышка кызыгып кылган гамәле татар тарихын башка юнәлешкә кертеп җибәрә. Менә оныткан искә төште. Вахит Имамовның Теләкәй чишмәсе романы журналның 10 санында дөнья күрә. Беренче итеп, әсәрнең роман дигән атамага күләм ягыннан да, структура ягыннан да бик туры килеп бетмәвеннән башлыйк әле. Чөнки Ибраһим Нуруллин романны идея тематик һәм сюжет композиция яктан катлаулы һәм күп планлы, зур күләмле эпик форма дип бәяләп булыр иде дип бәяләмә бирә. Теләкәй чишмәсе исә журналда бары 74 бит урын били, сюжет сызыгы да берәү, бары тик Теләкәй морза белән генә бәйле. Вахит абый язучы буларак та, тормышта кеше буларак та булдыклы кеше. Кире кагып булмый. Ул да аны язучы иткән, Тукай премиясе биргән, дәрәҗәле генә эш урынын бирергә мөмкинлек тудыра алган халкына тибеп алырга ярата. Мәкаләләрендә тарихта Батырша кушаматлы ахунның 1755 елгы фетнәне әзерләп, аннары үзе үк аның ялкынына шүрләүдән урманга качуы билгеле. Башында сатлык Мирсәет Солтангали һәм Каму, Камил Якуб торган дип күренекле затларны яман эпитетлар белән яман эпитетлар тамгалау белән тамгалау белән бергә, бөтен татарга да роман герое Теләкәй исеменнән Теләкәй әйтә моны. Ягъни язучы әйтә үзенең герое аркылы. Янәсе Теләкәй әйтә. Янәсе Теләкәй әйтә. Татарларның иң яман чире, иң чиркандыргыч, сүзләре генә дә нинди. Иң чиркандыргыч чире шулдыр. Без шәхси һәм шәхси мәнфәгатен үз кавеменнән өстен куючы сатлык җаннарның тамырын корта алмаудан гомер буе газап чигәрбез дип зарлана. Воевода Данила Афанасьевич исеменнән шул ук герой, шул ук роман герое. Башка халык кирмәнгә һөҗүм ясап, төрмәдәге балаларын азат итү өчен башын салыр иде. Ә болар, ягъни татарлар, сез, мин, без, зынҗыр богауларны үзләре кидереп һәм үзләре үк куалый-куалый китереп тә бирә. Коллыкка өйрәтелгән, коллыкка күнектерелгән ат, атлар, этләр, ачуым килмәгәе, урамнарда чегәннәргә ияреп йөрүче һәм алар кушканча биюче аюлар сыман болар, дип тамгалый. Минем бу сүзләрне укыгач, хәзер менә шушы минуттан татар буласым килми башлады. Вахит Имамовның урыс баскынчыларын мыскыллы эпитетлары еш кулланып сурәтләве дә әсәрнең укуын тәмам тәмен бетерә. Абдрахман Әбсәләмовның сугыш чорында агиткалар дип аталган хикәяләрен хәтерләтә. Ул урысларга карата куллана. Менә мәсәлән, күбенгән сыер сыман, челәндәй ап-ак, яп-ябык гәүдәле, Крокодиловның бугазына әле йотып та җибәрә алмаган ризык килеп тыгылды диярсең, ул корык-корык килде. Гел шулай. Гел шулай урысларга карата. София читән өстенә сикереп менгән әтәч шикелле бер кагынып алды дигән тасвирлаулар реаль җирлекне югалттыра, тенденциозлыкка китерә. Рим ага Салихов язганча, ул Габдрахман Әбсәләмов иҗатын анализлый, мондый дошман тиз җиңелер иде. Әмма хакыйкать өчен әдипнең урыс полкларының тәҗрибәле, сугыш һөнәренә өйрәтелгән булуларын, кискен моментларга тиз реагировать итә белүләрен искәртүен әйтергә кирәк. Тагын шунысын искәртик, уңай ягы дип. Әсәрнең дәһшәтле тарихи ышандыру көче бар, чөнки беренчел тарихи чыганакларга нигезләнгән Вахит абый тарихчы буларак феноменаль хәтергә ия кеше. Ул татарның үз тарихы сыман ачы, фаҗигале, белеп язган кеше каләме белән башкарылганга күрә, вакыт һәм пространство ягыннан гаять төгәл. Менә бу күп кенә әдипләребездә аксый. Вакыт һәм пространство ягыннан гаять төгәл. Татарны кимсетеп нәрсә дә булса әйтү әдәбиятебездә иҗтимагый-сәяси кыюлык күрсәтүгә тиңләштерелә бугай инде хәзер. Факил Сафин да Күкләр җиргә тоташа әсәренең башлам өлешендә мәктәпләрдә мәгълүм прокурор тикшерүләре турында сүз кузгата да, татар үзен-үзе яклар хәлдә түгел икәнлеген күрсәтте. Татар, чарасыз милләт дип, бөтен бәлане халык өстенә каплап куя да, гаеплен табар өчен язучыларны гаепләрләр, каләм әһелләренә чиләкләп төлеп түгел, тонналап пычрак ата башланды, ди. Ату башланды, ди. Шыбырды. Провокация ул, сүзләр ул, микрофон, микрофон. Студентлар, аларның ата-аналары, галимнәр, мәктәп укучылары һәм укытучылар белән еш очрашучы буларак кулны йөрәккә куеп әйтә алам, ул вакытта, ягъни прокурор тикшерүләре вакытында, халык 42 лагерьга бүленде. Фәттахны яклаучылар һәм Фәттахны гаепләүчеләр. Вакил Сафинның язучы һәм күренекле язучы икәнен белгән, совет чоры стандартлары буенча матбугатның көченә әле самими ышаныч саклаган берничә олы яшьтәге кеше, бәлки, ни карыйсыз, ник язып чыкмыйсыз соң дип мөрәҗәгать итәргә мөмкиннәр. Ләкин, ләкин, җәмәгать, телибезме, теләмибез без аны. Әдипләр факторын, әдәбият көчен исәпкә алучы булмады ул вакытта. Чөнки гавам өчен бүген мәхәббәт, сөю-сөешү турында язучы Зифа Кадыйрова, Айгөл Әхмәтгалиева, Нәбирә Гыйматдинова гына язучылар. Алар гына таныш. Аларны гына белә халык. Әгәр кибетләрдә сатылган китапларның 90 процентка якыны Зифа Кадыйрованың икән, каләм әһелләре бүген Властелин дум булудан азат дигән сүз. Барсын да укып чыгып, менә шушындый, ну, Рәис Сафинның 6 санында чыккан Язмыш сукмаклары буйлап повестендагы, әйтеп китим микән, юк микән, повестена монологларны укып чыгарга кемнең генә түземлеге җитәр икән. Һәр герой сүз башласа, кечкенә генә бер хикәя сөйләп ташлый. Диалоглар юк анда. Анда бары тик монологлар гына сөйләнә. Һәм бу Галимҗан Ибраһимның 20 йөз башында беренче булып язган, беренче әдәбият белем, бүгенге әдәбият белемендә әдәби әсәр булу җитешмәгән дип бәяләнгән Зәки шәкертнең мәдрәсәдән куылуы дигән, нигездә мәдрәсәдән куылучы шәкертнең кадимилекне сүгүдән гыйбарәт сөйләменнән торган хикәясенә охшаган. Гел монологлар, гел монологлар. Повесть укучыны җәлеп итүгә ориентлашмаган. Ул авторның эчен бушатуы. Күңелгә үзеннән үзе Байҗан бабай сөйли, һаман сөйли, чәй суына аны сизми ул. Нигә әдипләребез гел үткәнгә, бүгенге буынга һич тә таныш булмаган колхоз тормышына шәл бәйләүләргә, хәтта җентекләп аның технологиясен сурәт, хәтта җентекләп аның технологиясен сурәтләүгә мөрәҗәгать итәләр микән дигән сорауга Факил Сафинның шушы повестында автор җавабын күрдем. Хәтер уянмыйча каләм эш башламый, ди ул. Ягъни без үткәннәр белән яшибез. Бүгенге процессларны аналитик фикерләп әдәби образлар аша укучыга җиткерергә я теләмибез, я теш үтми, я картайганбыз. Ләкин кем картайган? Милләтме? Язучылармы? Нәбирә Гыйматдинова Ике рәссам повестен укый башлагач, ул татар дигән сүз искелек дигән сүз дигән уй килә. Аксакал рәссам бакый татарлар тормышын сурәтләгән картиналар конкурсына җил тегермәне һәм авыл халкының ярлырак уфалла, хәллерәге ат арбасына төяп, халыкның бодай китерүен сурәтләргә тели. Татар тормышы. Менә татарны ничек күзаллый бакый рәссам. Ягъни әдибә ничек күзаллый үзенең герой аша. Нигә уфалла арбасы, җил тегермәнен татарлык белән тәңгәлләштерә? Америка үзенең көтүчеләре булган ковбойларны да текә егетләр итеп дөньяга таныта. Без бөкрәеп кул арбасы аша тарту, тартучы аша күрсәтәбез. Нинди генә изге гамәл булмасын, шул ук повестьта бу. Ипи салу күренеше, аны Мөхәммәт Мәһдиев тасвирлаганнан соң тагын да арттырыбрак тасвирлап була микән? Ипи салу күренеше аша да аңы практик ориентлашкан, бөтен яшәеш IT технологияләргә бәйләнгән яшьләрнең күңелен кузгата да, яулап та ала алмаячакбыз. Мин моны үземнең тәҗрибәмнән чыгып әйтәм, чөнки әдәби тәнкыйть буенча бүген әдәби тәнкыйть курслары алып барганда, әдип студентларга бирәм, укып килергә, икенче көнне сорыйм, ничек? Абый укыйсы килми. Абый укып булмый бит, диләр. Абый, дөресрәге, укыйсы килми, диләр. Алар шуны сәбәп. 71 елгы татар теле укытучысы белән сөйләшәм. Үземчә мактандым инде, язучылар оешмасыннан миңа доклад әзерләргә тапшырылды, ди. Барысын да укып чыгарга кирәк. Ходай да ярдәм бирсен, ди. Мине жәлли. Барысын да укып чыгарга кирәк булгач. Татар әдәбиятын укырга кирәк булганлыктан мине жәлли. Татар теле укытучы 71 елгы, бу яшь кеше дә түгел әле. Төгәл хәтерләмим. Равил ахрысы. Үлеп кенә үлемсезлек яулап яулау бердән-бер юл түгел дөньяда дигән иде ахрысы. Алышмыйммы? Шулай, шулай. Ике рәссамда исә үзеңне гаепле сизеп, корбан итү үзәк урынын алып тора. Үз гомере хисабына гомерен саклап калган командир алдында гаепле сизгән Бакый бөтен тормышын аның гаиләсенә ярдәм итүгә багышлый. Ләкин бердән командир солдатның гомерен сакларга тиеш. Бу аның эше. Ватан алдындагы бурычы, аның аны фәлән ел шушы һөнәргә өйрәткәннәр. Училищеда, академияләрдә командирны вот солдатны сакларга өйрәтәләр. Икенчедән, Бакыйның яхшылыгы Черномырдинның хотели как лучше, получилось как всегда дигәне килеп чыга. Халявага килгән акча офицерның хатыны һәм малаен алкоголикка әйләндерә. Шәмсия апа Җиһангированың Мәхәббәт ничә ула хикәясен укый башлагач, мәхәббәт турында аны илаһилаштырмыйча да язып була икән дип уйлап куясың. Мәхәббәт ничего дип аталасыңмы? Ничего дип уйлап куясың, мәхәббәт тә ничего икән дип уйлап куясың. Ләкин хатын-кызның дөньяны кабул итүе үзенчә бит. Ул үзе белән мелодрама алып киләме, ир-атны шулай күрәме? Дөресрәк, шулай күрергә телиме хатын-кыз? Үзенчә күрергә тели. Хикәя герое Нурлан шулай ук үзен корбан итеп яшәүче. Хатынның башка ирләр белән гулять итүен белеп яши бирә, ир хәтта чит кешедән булган баланы да үзенеке кебек яратырга сәләтле. Бер вакытны балалары, якыннары тарафыннан онытылган өлкәннәрне үзәккә алып кую язу күп булганга, әдәбиятыбыз әбиләр әдәбияты дип язган иде мин. Бөтен матурлык, бөтен сафлыкны, бөтен әхлаки булганлыкны әбиләргә туплап бирәбез. Яңа исемнәр рубрикасының 10 класс укучысы Диана Фәхретдинованың язмышның соңгы бүлеген укыгач, миңа моңсу, бик моңсу булып китте. Теле матур, күңеле нечкә һәм бай бу баланың, ләкин игътибарын ялгыз яшәүче әдип, әби җәлеп итәргә тиеш идеме соң? Аңа бит әле 16 гына яшь. Фатих Әмирханның хәяте бит бу. Ул бит дөньяны таный гына, үзендәге матурлыгын көчен генә тоя башлаган. Мондый корбанчылык һәм мәхәббәт сазларының иң югары ноктасы булып Рәвилә Шәйдуллина Маратның Тау башында бүре бар романы тора. Романны вакыйгалар эзләп диагональ буенча гына укырга мөмкин. Хис-кичерешләргә яки кемгә дә булса бәя биргәндә, вакыйгага мөнәсәбәт белдергәндә гаять күп урын бирелә. Күпмедер укыгач, баш инде мәгълүматны кабул итми башлый. Иреннән гел өзлексез кыйналып яшәгән Латифаның якыннары һәм балаларының аерылуга үгетләвенә карамастан, шул җәберләүләргә әхлаки ноктадан җавап бирүе, гафу итегез, өзлексез кыйнап тора, мылтык төби. Балалар әйтеп тора, аерыл, аерыл. Юк, ул бит сезнең атагыз, ул бит сезнең атагыз. Гафу. Мазохизм. Дип уйлап куясың. Үзем мин шәхсән шулай. Мин белмим. Мин бу минем үземнең генә фикерем. Латифаның мондый мәхлуклыгын автор татар хатыннарына хас әхлаки сыйфат дип әйтергә тели. Юк, татар хатыннарына хас асыл сыйфат Асиянең болганчык 90нчы елларда үз кафесы өчен көрәшүендә урын алган. Курыкмыйча рэкетка каршы бара Асия, менә бу татар хатыннары. Кыю кызлар әсәре, Хаҗи Гыйззәтнең, менә бу татар хатыннары. Ул гомумән татар хатынын хокуксыз итеп күрсәтү әкият. Дөньяда ике анекдот бар, иң кыска. Берсе еврей тракторист, чөнки еврей беркайчан да тракторист булмый. Икенчесе аның өч сүздән тора, хокуксыз татар хатыны. Татар хатыны хокуксыз булмый беркайчан да. Гел көндәлек язуларын алып карагыз. Гомәр Бәширов туган ягым яшел бишегендә. Тау битендә утырып хатыннар карап тора, яшьләрнең уйнаганын, старсы җитәкчеләрен картлар барып туздыра, кире кайтканда булачак язучы Гомәрнең күрше хатыны старостаны сүгеп ташлый, бөтен мир алдында сүгеп ташлый. Менә бу татар хатыны. Яки мәсәлән Тукайның карагыз, укып карагыз исемдә калганнардан. Кырлай да үги әнисе исемен. Бәхәс барганда җавап бирә тегеннән. Нишләп үзебезгә дә кирәк дигән мәгънәдә. Яки Гаяз Исхакыйның мәсәлән, Мулла бабай романында. Абыстай ишек кенә шакый, мулла абзый жүгерә-жүгерә килә аның кырыена. Бу хокуксыз татар хатыны. Аны Галимҗан Ибраһимның татар хатыны ниләр күрми дигәне Хатип Миңнуллин татар хатыны ниләр күрсәтми дип әйтик. Бу татар хатыны ниләр, татар хатыны ниләр күрми, ул татар тормышында булган аерым бер өлкәгә багышланган, килен кайнана проблемасына багышланган. Анда да хокуксызлык турында сүз бармый, ә усал кайнананың ачы теллекнең нинди фаҗига китерүе турында. Монда да менә шушы романда 90нчы елларда тасвирлаганда әдибәнең дөньяны укучыга ал күзлектән кабул итәргә чакыруы чагыла. Җәмәгать монысы менә бернинди кысаларга сыймый. Рэкетчы егет Ринат кафены үзе кебек үк егетләрдән саклап калу өчен, саклап калу хезмәте өчен хуҗабикәдән бер тиен акча алмый. Ул җегетләрме? Мин 90нчы елларда студент, общежитиедә яшәдем. Якыннан аралашырга туры килде. Беләм ул җегетләрне. Андыйлар бар идеме соң? Нинди печән белән туклана торган татар бүреләре соң бу? Лира Ибраһимованың бар бит, Мизан бураннар дигән хикәясе. Анда да ике әби баралар, атлары адашып туктап кала. Икенче көнне табалар, болар катып үлгәннәр. Ат кырыенда гел бүре эзләре. Әбиләргә дә тимәгәннәр, бүреләр, кыш көне. Атка да тимәгәннәр. Татар бүреләре. Татар бүреләре печән белән туклана торган. Автор мәхәббәт татар музыкасын яраталар алар та. Алар саф, ак күңелле, ак яулыклы татар әбиләрен яраталар. Автор мәхәббәт турында сөйли башласа, бетте туктатырмын димә, күп сүзлелеккә, күңелгә тия торган үтә төшлек димме. Мин генә әйтмим, Эльмира Җәлилова да шулай, баллылык димме килеп кушыла. Валихан белән вәкилнең дөнья күргән ике иратның чүнниктә сөйләшеп ятканнарын укыганда, мин аларны тырнаклары буялган, күзләренә сөрмә тарткан ике модельләр итеп күз алдына китердем. Асия Юнусованың Сулукай бәяне укырга кызыклы. Бу инде сез иң гүзәл кеше икәнсез конкурсына килгән. Әйе, Сириядән. Укытучы һөнәренең кызыклы һәм бик үк күңелле булмаган яклары бәян ителә. Узган гасырның регламент бармы? 3 минут, 3 минут. 15 минут. Узган гасырның икенче яртысында яшәеш үзенә хас булган үзенчәлекләре белән күз алдында торгызыла. Ләкин иң күзгә ташланганы төп каһарманның үзенең матурлыгына асылыклау, хәтта исеме дә Сылукай шуңа юнәлтелгән. Аның гүзәллегенә укучылар да, авыл халкы да, хәтта Азәрбайҗан кызлары да соклана, өзлексез героинның матурлыгын ассызыклау. Хатын-кызның хыялы шулдыр инде, ир кешене гел аны гына уйлап, каршы як җенесенең аңа игътибар бирүен тилмереп көтеп йөрсен икән. Ир-ат аны гел уйлап йөрсен, хатын-кыз. Хәтта ки бар бит инде теге ике егетнең озата килгән, бер кызны ике егет озата килгәндә дә көлешә-көлешә тәмәке тартып торганда, аптырагач әйтте ди, хет сугышсагыз инде дип теге кыз. Сразу конфликт. Мәүлә Шәйдуллина Муратның әнә Газизе Асия больницада ятканда ай дәвамында тәрәзә төбенә килеп басып көтеп тора. Ай дәвамында көн саен дежурга йөргән кебек. Юнусованың каһарманы исә вагонда килгәндә үк Гөлирәмгә гашыйк булган да, онытып калдырган китапны алып, атналар буе очрашуны көтеп йөри. Хәтта өйләнеп чит илгә барып урнашкач та кызны оныта алмый, Зифа буе үз алдыннан китми, икенче хатын итеп чакыра. Ну, хатын-кыз прозасы инде, моңа син Бөтен хатын-кыз язучыны бер әйбер берләштерә. Желаем выдается за действительность. Философлар, философлар гасырлар дәвамында тормышның мәгънәсен эзлиләр. Ник яши кеше, ник килгән ул бу җиргә дигән сорауларга төрле чор акыл ияләре җавап бирергә тырышкан. Диннәр, төрле тәгълиматлар, ихсан үзен җирдә бәхетле итеп тойсын өчен яшәеш кагыйдәләрен аңнарыбызга җиткерергә тырышалар. Барысы да чүп икән. Моны Әлфирә Галиеваның Сары атым алтын нокталы хикәясен укыгач аңладым. Барысы да чүп, иң мөһиме мәхәббәт, ирнең яратуы, болай гына да түгел, чын йөрәктән яратуы. Аның эчкече булу булмавы, кулыннан килү килмәве, мал таба белү белмәве, барысы да икенче планда. Менә мәсәлән, бер героиня нәрсә ди? Ирең тәмам санга сукмас дәрәҗәдә аракы эчсә дә, вакыт-вакыт яңагыңа кундырса да, Урасаның якутларда өйлегән мәгънәдә. Иң түбән дәрәҗәдә фәхишәсе янында төн уздырса да бу хәтле авыр булмас иде мөгаен. Ул минем җанымны имгәтте, яратмаса авыр икән лә. Иркинне шуның өчен үтердем. Хатын уйлый, чын күңелдән яратмый. Иркинне үтерә ирне. Яшьлектәге мәхәббәт мәхәббәт корбаны булып яшәмәсен әле диде. Я Ходай, ярый өйләнеп калган ул. Өйләнүгә куркырсың. Сез иң гүзәл кеше икәнсез конкурсы кысаларында яңа сүз әйтүчеләр дә бар. Рәҗәп Бәдретдиновның намазлыксыз намаз хикәясен шулай дип атарга мөмкин. Татарның ислам белән көчле икәнлеген халыкның күрсәтмә түгел, ә чын әхлакка тартылуын тормыш закончалыкларын нигезләнеп сурәтли торган хикәя. Фирүзә Җамалетдинованың кеше Җамалетдинованың кеше кешенекен алу язык хикәясе искиткеч уңышлы. Искиткеч уңышлы. Яшь укытучының тәртипсез малайга тәэсир итү өчен үтемле педагогик чара куллануы да, туган тел турында фикер йөртү дә ышандыргыч һәм купшы сүзләрсез, шуңа күрә тәэсирле бирелгән. Хикәянең кыска бүлекләргә бүленүе, һәр бүлек үзәгенә озын-озын фикер йөртүләр, су буе сурәтләүләр урынына конкрет, әмма төп фикерне белдерүче деталь алып эш итүе дә әсәрнең көчен арттыра. Менә монда киңрәк тукталасы иде, әлбәттә, ләкин озынга китә. 2003 елда татар укучысын Албастылар хыялы кыйссасы белән сискәндергән Галимҗан Гыйлманов Иблис коткасы кыйссасында илаһият фәлсәфәсенә мөрәҗәгать итә. Шактый гына уңышлы өлешләре белән бергә тормыш закончалыкларының бар комплексын иңләп бетерә алмаган очраклар да бар. Ләкин кем генә булмасын, нәрсә белән генә шөгыльләнмәсен, һәркемнең күңелендә көл астында яткан утлы күмер кебек, яхшылыкка, изгелеккә омтылыш ятканын күрергә омтылышы белән әдип айның икенче ягын күрергә сәләтле икәнлеген раслый. Төрмә начальнигының өстәленнән дәвамлы тәэсире, мәсәлән. Һәм башкалар, һәм башкалар. Депутатлар турында сүз барган, башкалар турында. Миңа ышандыргыч түгел. Бу профессиональ рәвештә мифлар, риваятлар белән шөгыльләнү йогынтысыдыр, мәҗүсилек йогынтысында булганнарга хөкеме катгый чыга автор. Тәлгать Вәлиуллин конкрет кешеләр, конкрет тарихи чор турында язу белән татар прозасын шаулап килеп керде. Аңарда, аңнарда болай да язып була икән дигән фикри борылыш тудырды. Замандашлары, тарихи реаль шәхесләр хакында документальлек белән чикләнгән әсәрләре белән рәттән Аның башка хикәя, повестьлары һәм романнары да үзе яшәгән, һәр укучыга таныш чор, иҗтимагый вазгыять ул тудырган яки киресенчә юкка чыгарган әхлак турында. Әдип иҗатында чынлап торып аның кем икәнлеге, кем һәм нинди икәнлеген ачыкларга тырышып, Казан утлары журналы бәхәсләр үткәргән чор героен күргән мөмкин. Бар шундый матур традиция. Чор герое, замандаш кем ул дигән бәхәсләр үткәрелде. Журналның 7 санында чыккан Төерле пылау хикәясе дә кагыйдәдән чыгарылма түгел. Үзәктә бүген без яшәгән тормыш, дөньяга кулланучанлык мөнәсәбәте белән караганлыктан, имгәтелгән әхлак, глобальләшү чорында торган саен милли сыйфатларның югала баруы куелган. Тарихи шәхесләребезнең әдәби образларын тудырып, тарих өчен беренче чиратта татар өчен игелекле эш башкаручы Рафис Корбанны аерым билгеләп үтәргә кирәк. Мәдәни җомгада Алиш романыннан өзекләр белән бергә әдәби нәфис журналыбызның 7-9 саннарында Салих Сәйдәшевнең Күкрәүләргә тиң һәм фаҗигале гомере турында романы эссесы дөнья күрде. Галимҗан Ибраһимның мәгълүм романындагы күк кульминациядән Салихны эштән чыгарып аттылар дип башланган романда күренекле композиторыбызның чордашлары, хезмәттәшләре булган башка тарихи шәхесләр урын алган. Гомер нәкъ 30 минут булды. Тамам. Дәвам иттерәбез инде, җәмәгать. Дәвам итсенме? Ничә минут? Ха? Ниндидер сәер. Йомгакла, йомгакла. 5 минут. Ниндидер сәер тенденция китте. Язучы укучыны елатуны максат итеп куя. Укучының әсәрегезне елый-елый укыдым дигән бәясен әсәрнең тәэсир көчен күрсәтү индикаторына әйләндерде бүген. Ул бит чистарыну яшьләр дигәнне дә ишеткән бар моннан, моңа ризасызлыгымны белдергәч. Килешмим. Фикеремчә, елау күңел төшенкелеге тудыра. Күңелдә юшкын утырып кала. Мәйдан журналының бүгенге редакторы Риза Гасимова да моңа игътибар итеп, инде хәзер укучыны елатыр өчен балаларны да үтерә башладылар дип язган иде. Гадел Кутуйның тапшырылмаган хатларындагы кебек, язмыш белән бергә бер калып җиңүгә ирешкән көчле герой кирәк безгә. Бу шәхси фикерем, белмим, җәмәгать, сез ничек кабул итәсездер, бәлки жылауны чыннан да күңел чистарыну дип кабул итәсез. Ә минемчә шушылай. Шуңа күрә әйтәм. На колени, руки вверх, виноват командир дип әйтергә өйрәтелгән булганга, мин шулай дип әйтәм. Бу минем фикерем. Тапшырылмаган хатларда язмыш белән бергә калып җиңүгә ирешкән көчле герой кирәк безгә. Бигрәк тә бүгенге шартларда. Маҗаралы, үзәктә көчле кеше торган, татарлык белән күңелдә горурлык уята торган әсәр кирәк. Язмыш ватса кырса да, тарих ята кушса да дигән кебек, әдәбиятыбыз шактый чүпләнеп, элеккеге йогынтылы позициясын югалтса да, әле Аллага шөкер, потенциалы бар. Хисаметдин Исмәгыйлевның Таш түккән сихри боҗра романы шуңа мисал. Татар әдәбиятында сугышны сурәтләү Нәби Дәүли, Ибраһим Гази һәм башкалар иҗатында урын алган, ләкин аларда шул чор идеологиясе үзен нык сиздерә. Патриотизм героикасы артык калкулатып, кырыс чынбарлык арткы планга күчә. Хисам Камаловны искә алырга мөмкин, кырыс чынбарлыкны күрсәткән. Ләкин Таш түккән сихри боҗра ил тормышыннан күпләрнең язмышына эз калдырган Әфган сугышы турында. Романда егетнең үлеп кайтуы, әнисенең үзгәләнеп елаулары, кайгы-хәсрәтнең чиксезлеген тасвирлау юк. Вакыйга, маҗара, геройның үзгәләнмичә, сыктамыйча көрәшүе, бүреләрчә ырлашуы, татарлык булдыклылыгын исән калу өчен куллануы романның үзәгендә. Әфган табигате, илнең тормышы бар ваклыгында шул хәтле төгәл һәм ышандыргыч итеп тасвирланган ки, мин хәтта авторга шалтыратып, үзенең кайда хезмәт итүе белән кызыксындым. Кыскасы, шәп. Аның бөтен әйберләре шундый. Әйе, аның апрельгә дә алдарак чыккан шундый. Искиткеч әсәр. Карап калдырып, теге качу ышандырып бирәме? Не слышно? Рәхмәт. Чираттагы егетләр, барыбер шуңа дигән әйбер инде. Фәниллекенә түздек инде. Шушындай әзерлекле докладка түзә алмадык. Не, фәниллеккә әзерлекле доклад бит, иншалла. Берсе татар берсе күтәрә. Юк, ничә поэзиягә сәгатькә 10 минут, ә прозага 29 минут бирәсез. Җәмәгать, җәмәгать. Тәнәфес алдыннан тагын бер доклад тыңлыйбыз. Тагын бер доклад тыңлыйбыз. Обзор русскоязычной литературы и художественных переводов за 2023 год. Перед вами выступит Ольга Иванова, писатель, лауреат Республиканской премии имени Гаврила Державина, руководитель секции русскоязычной литературы и художественного перевода Союза писателей Татарстана. Автор романов. Автор многих исторических романов, как вы знаете. Добрый день. Сабырлык белән тыңласак иде, җәмәгать. Аннары тәнәфес ясыйбыз. 20. 15. Добрый день, уважаемые товарищи, коллеги. В наше время, когда наблюдается снижение интереса к чтению и проблемы с реализацией книг, тем не менее, в 2023 году членами русской секции издано несколько книг, которые стали востребованными у читателей. В первую очередь хочется отметить роман Евгения Сухова «Скитание чудотворное», опубликованный в издательстве «Наука». В основе повествования лежит история иконы Божией Матери, которая позже стала известна как Казанская. Икона эта насчитывает 1500 лет, и весь ее путь прослежен писателем, чему предшествовала тщательная работа по сбору материала. «Скитания чудотворные» были задуманы как трилогия, и в начале 2024 года вышли уже все три книги. Также у Сухова в издательстве «Эксмо» появились на свет еще три романа. «Обреченная цитадель» об операции советской разведки в 1944 году, «Безумный свидетель» и «Тайный узел» в жанре криминального детектива о разгуле преступности в послевоенное время. Плодотворно работает на ниве беллетристики Альбина Нури. У нее в прошедшем году издано 3 книги «Пучина скорби», «Сквозь страх», «Гиблые земли». Все романы в жанре мистических триллеров из авторской серии «За гранью реальности». Также ее рассказы вошли в сборники «Эксмо», «Жаркий детектив» и «Детективное путешествие». Значимое эпическое полотно создала Ольга Иванова, исторический роман-дилогию «Сад Саифа Сараи», первая книга которого опубликована в татарском книжном издательстве. События романа разворачиваются в XIV веке, в последние годы правления хана Узбека. Именно в это время в столице Золотой Орды появляется юный мюрид, который впоследствии станет выдающимся поэтом Саифом Сараи. Автором после изучения всех имеющихся источников, общения с историками, посещения родины Саифа в Камышлах была написана дилогия, рассказывающая об исторических событиях того неспокойного времени и о творчестве и жизненном пути самого тонкого и изящного поэта Золотой Орды, как писал о Саифе Сараи Равиль Бухараев. Третий том избранных произведений вышел у Ахата Мушинского. В книгу, изданную Магариф Вакыт, вошли повести и рассказы, в том числе для детей, а также очерки, эссе, заметки о писателях и художниках республики. У Александра Аввакумова в Нижегородском издательстве в серии «Библиотека приключений и фантастики» увидели свет 2 книги «Особый отдел о работе СМЕРШа» и «Бог примет всех». Из них хотелось бы отметить роман «Бог примет всех», посвященный исходу Белой армии из Крыма. Это первое обращение писателя к теме гражданской войны, к красному террору. Оригинально небольшая книга Евгения Турхана «Похождение Лысого». Она издана на чувашском и русском языках и представляет собой сборник юмористических и сатирических миниатюр, сквозным фольклорным персонажем которых является Лысый, чувашский хаджан среди. Среди поэтических книг, изданных членами секции в 2023 году, внимание привлекает сборник военно-патриотических стихотворений Алексея Остудина «На службе весны строевой», издательство «Питер». Составителем и редактором сборника является известный писатель и общественный деятель Захар Прилепин. Заметным событием литературной жизни Татарстана стал и выход поэтического сборника Ольги Кузьмичевой-Дробышевской «Музыкальные диктанты», вышедшее издательство Академии наук, вступительная статья Альвии Галимуллиной. У Наили Ахуновой вышла небольшая книга трехстиший хайку о дуванчике, издательство «Плутон» на русском и татарском языках. Достойное упоминание сборник, посвященный 60-летию Альметьевского отделения СПРТ «Литературные горизонты» издательства «Пхият», составителем и автором которого стала Екатерина Анечкина. Прекрасно иллюстрированная детская книжка-сказка Айрата Бекбулатова «Как бурозубке хобот помог», изданная Национальным музеем 1 июня. Прозу для детей начала писать и Алена Каримова. В издательстве «Рутения Москва» опубликована ее книга «Возвращение Пеликена». Действующими лицами, которые являются чукотский божок Пеликен, Ворон-Кут, первопредок многих народов Дальнего Востока. Сюжет разворачивается среди уникальной камчатской природы. 17 сентября о книге «Возвращение Перекена» вышло интервью на радиостанции Вести ФМ в программе «Наша Арктика». Среди членов нашей секции есть те, кто делают компонентом коммуникации современного общества язык поэзии. Свидетельством тому две книги Ольги Ливанной, сборник лирики «Поднимаясь по лестнице раздумий» на русском и английском языках и турецкие сказки на русском и турецком языках. В США увидел свет двухтомник избранного поэтессы. У Лилии Газизовой, доктора Джанти, в Канаде в переводе на французский язык вышла книга стихов «Пока где-то дует ветер». В 2023 году в секции русскоязычной литературы активно велась переводческая деятельность. Итогом нескольких лет напряженной работы Наиля Ишмухаметова стала книга «Баиты», которая является 9-м томом 15-томной серии «Татарское народное творчество». В него вошли лучшие образцы лиро-эпического жанра татарского фольклора. Также он содержит вступительную статью, научные комментарии и примечания. Книга «Баиты» рассчитана на широкий круг читателей. Значимым является и выход в татарском книжном издательстве на русском языке романа классика татарской литературы Аяза Гилязова «В чьих руках топор» в переводе Наиля Ишмухаметова. Этот социально-философский роман был написан в разгар перестройки, в нем повествуется о тоталитарной системе, ломающей людей. За данный перевод Союз писателей Республики Татарстан выдвинул Наиля Ишмухаметова на литературную премию имени Максима Горького, которую вот сегодня ему и вручили в музее. Более 130 переводов 20 известных татарских поэтов от Габдуллы Тукая до Рузаля Мухаметшина вошли в книгу Алены Каримовой «Птица сердца», издательство «Яс». Это поэтическая избранная татарская поэзия, плод 20-летней переводческой деятельности, было удостоено литературной премии имени Сажиды Сулеймановой. Борис Вайнер порадовал читателей младшего и среднего школьного возраста книгой стихов и переводов «Луковый лес», изданной в татарском книжном издательстве. Немаловажно, что главными редакторами солидных литературных журналов Татарстана «Казанский альманах», «Казань» и «Аргамак» являются члены секции русскоязычной литературы. Ахат Мушинский, Альбина Абсалямова и Николай Олешков на постоянной основе привлекают на страницы своих периодических изданий собратьев по секции. В 2023 году в журнале «Казань» публиковались Александр Абакумов рассказ «Подснежники», Галина Зайнуллина рецензии «Сороковые, роковые, чумарные» на сценировку повести Инки Марьева, Наиля Ахунова и Алена Каримова. Алена Каримова стихи и прозаические миниатюры. В «Казанском альманахе» Альбина Нурия отрывок из фантастического романа «Красный континент», Сергей Челяев рассказ «Тот, кто всегда возвращается», Ахат Мушинский рассказы Анютина Власке, Батухан и другие. Борис Вайнер статьи, литературные и краеведческие темы. Наиля Ахунова статьи и прозаические миниатюры. В журнале «Аргамак» Галина Булатова стихи и переводы. Эдуард Учаров с прозаическими миниатюрами «Я шагаю по Казани». Лев Кожевников повестью про Тока. Рустем Сабиров с повестью «Бетельгейзе» удостоена премии журнала в номинации «Лучшая публикация года». В выпуске «Сапфир» Казанского альманаха совместно с Союзом писателей Татарстана был объявлен конкурс на перевод поэзии и прозы Габдуллы Тукая со значительным призовым фондом. Переводы победителей предполагается включить в полное собрание сочинений классика татарской литературы, которое и имени Ибрагимова готовит к его 140-летию со дня рождения. Многие члены секции русскоязычной литературы в прошлом году активно публиковались в различных журналах, альманахах и электронных изданиях России. Здесь лидируют Екатерина Анечкина, Галина Булатова, Ольга Кузьмичева-Добрышевская, а стихи антологии, эссе, переводы Лилии Газизовой, Ольги Ливанной и Веры Хамидуллиной выходили в литературных изданиях других стран. Помимо публикации своих стихов и переводов, Вера Хамидуллина стала редактором, составителем и автором номер 14 детского литературного альманаха «Навигатор», «Паровоз» и литературного журнала «Лифт» Республики Татарстан. Успешным 2023 год стал для драматургов секции. Пьеса Бориса Вайнера «Новые приключения трех поросят» или «Сюрприз для волка» востребована многими детскими театрами России. В городе Петропавловск-Камчатский в драматическом театре с успехом идет спектакль по пьесе Ольги Журавлевой «Репка». В Казанском парке «Крылья Советов» в детской театральной студии «Арлекин» по пьесе Олеси Феоктистовой был поставлен детский уличный спектакль «Назад в будущее» или «Космический Новый год». Алена Каримова приняла участие в 4-м всероссийском семинаре драматургов имени Туфана Минуллина в Камском Мусеве, представила на обсуждение пьесу «Деревянная свадьба». Из года в год активно участвует в культурных мероприятиях Наиля Ахунова, Альфия Галимуллина, Эдуард Учаров, Александр Вакумов, Ольга Кузьмичева-Добышевская, Вера Хамидуллина, Ольга Левадная, Людмила Уфимцева. Отрадно, что Лилия Газизова, проживая за пределами России, нашла возможность провести свой творческий вечер в Союзе писателей. Также провела мастер-класс по верлибрам в Доме музея Аксюта. Галина Булатова, переехавшая в Тольятти, не порывает связи с секцией. Она провела 5-й сезон международной литературной премии «Диас», посвященной писателю и философу Диасу Валерию. На соискание премии поступило 163 заявки от авторов из 11 стран. Членами секции проводится немало начинаний, которые к настоящему времени имеют славную непрерывную историю. Ольга Кузьмичева-Дробышевская в 2015 года проводит международный литературный конкурс «Лебеди над челнами» на двух языках – русском и татарском. Эдуард Учаров с 2017-го международный поэтический конкурс имени Каменева-Хижицы. Альфия Галимуллина с 2019-го организует литературно-художественный фестиваль «Культуфест». С 2013-го является автором сценария литературных праздников, посвященных Александру Пушкину и Гаврииле Державину. В 2023-м она приняла активное участие в проведении Всероссийского фестиваля фестивалей «Лифт в Казани». Ольга Левадная провела 6-й межрегиональный музыкально-поэтический фестиваль «Рукопожатие республик Чебоксары-2023». Наиля Ахунова завершила 26-й сезон «Лито» имени Ахунова, в рамках которого состоялось много творческих вечеров и встреч в музеях, библиотеках, культурных центрах, галереях, школах и вузах Казани, Зеленодольска, Арска, Альметьевска, Казанбаша и Лабуги. Знаменательным событием в жизни секции стало проведение вечера памяти Николая Заболоцкого, посвященного 120-летию поэта. Мероприятие организовано руководителем секции Ольгой Ивановой. Помимо членов СПРТ приняли участие поэты Казанского литературного кафе «Калитка» во главе с Ударным Учаровым и члены Татарстанского отделения Союза писателей России. Надеемся, что проведение подобных мероприятий станет традицией. Все. В более объемном варианте доклад будет опубликован на сайте. Спасибо за внимание. Спасибо. Рахмат, спасибо, Ольга. Хөрмәтле календәшләр, бер ярты сәгатькә тәнәфес эшләп алыйк, аста чәй эчәргә мөмкин. Инде теге ашау, ныклап ашау турында уйламасагыз да, кеше бит әле уразада тота, шуңа күрә чәй эчеп алсак, аннан соң ике чыгыш һәм фикер алышулар гына кала. Таралышмагыз инде. Бер ярты дип әйтү.